Равилә Шәйдуллина Мурат. Карт шумырт хатирәсе. Рәшит кармакларын күтәреп, күрше малайы Костя белән Енисей ярына, балыкның иң күп шиертә торган урынына, агачлар белән каймап алынган, үзләре генә белгән җиргә киттеләр. Язга чыкканнан бирле балыкны кәрзинләп ташыды малай. Үзләреннән калганын әле эштән бушый алмаган, балык тоту мөмкинлеге булмаган тоткыннарга да пешереп илттеләр. Йөзембикә абыстай урманнан кайтып кермәде. Тайга җәйенең бер көне ел тудыра дип, җиләк җыеп киптерде, әллә нинди үләннәр җыйды. Көзгә таба эрбет чикләвеге, тагын әллә ниләр. Шуңа күрә дә хәлфә гаиләсе башка тоткыннарга караганда кышны хәллерәк чыга иде. Аннан соң ни дисәң дә, ашау-ичү җире инде, акмаса да тама. Ат аунаган җирдә тик кала ди. Ярыйсы гына тамаклары тук булды. Йөзембикә абыстай үзләренең землянкасыннан еракта булмаган бер ачыклыкта мүк җиләге аланлыгы күреп, тиз генә берәр тырыс җыеп алып кайтасы булды. Берәр сәгатьтән Әминә йокыдан торганчы әйләнеп кайтырмын дип уйлады. Әминә таралып йоклап ята иде. Каршы землянкада туручы бергә уйный торган Катя исемле кыз киреп уятты. «Амина, давай вставай. На улице так тепло, солнечно. Пойдем играть». Әминә уянып йокысыннан торасы килмичә әйләнгәләп ятты да, тиз генә Йөзембикә абыстай теккән бал итәкле күлмәген киде. Өстәл өстендәге бер телем ипин алып авызына кабам дигәндә, Катяның күзләрен тутырып карап торуын күргәч, ипин уртага сындырып кызга сузды. «Мә, Катя, аша». Тегесе ипине тиз генә эләктереп алды да, кымсызланып ашый башлады. Аннан кызлар үзләре уйный торган сөзгәк тау башына чаптылар. Ул тау читтән караганда үгез башына охшаган булганга, аны сөзгәк тау дип атаганнар. Йөзембикә абыстай урманнан кайтып керми иде. Утрау булып үсеп утырган ягелдан мендәрләр, асларына салып ятарга киезләр әзерләде. Сирәк кенә булса да кызыл берлегән табып алып кайтты. Аның артыннан сазанак, күк җиләк, кара җиләк җитешә. Озак та тормый гөмбәләр өлгерә башлый. Ентәс гөмбә, ак гөмбә. Барысын да җыя Йөзембикә карчык. Агач ботакларына тезеп күләгәдә киптерә дә, кышкылыкка капчыкларга тутырып җыеп куя. Ә урман эчендә йөри торган түгел. Кигәвене, ширкие, битлек киеп тә котыла торган түгел ул каныш кешеләрдән. Алар әллә кайлардан җай табып кереп, җаныңа тияләр. Вак сукыр ширкиләре тагын. Саргылт кигәвене тешләсә, күзеңнән утлар чыгара. Кайсы көннәрдә тәмам эштән чыгып, шишенеп кайтып керә Йөзембикә абыстай. Әрнү кышынуларга түзә алмыйча, кеше күрмәгәндә елап та ала. Ләкин алда озын кышлар бар. Ничек булса да түзәргә кирәк. Тырышырга кирәк. Әтисе дә, кызым тырыш булсаң, түзем булсаң, бу дөньяларда югалып калмассың. Аштан үлмәссең. Чөнки табигать үз баласын туендырырлык тәгамне бирә ул. Тик аны хасиятләп, вакытында җыйнап алырга гына кирәк. Йоклап ятмасаң барысы да булыр дип әйтә иде. Йөзембикә абыстай тырысына саз җиләге тутырып кайтып кереп, агач сәндерәдә Әминәне күрмәгәч, куркып, тирә-якны әйләнеп чыкты. Тик таба алмады. Катяның әти-әнисе урман кисүдә, землянка ишеген таяк белән генә терәтеп куйганнар. Кызлары өйдә юк. Абыстай аптырап, арлы-бирле йөреп, арып-талып, хәсрәтләнеп, землянкасына кайтты. Һәм урындык вазифасын үти торган агач бүкәнгә килеп утырды. Нигәдер йөрәгенә әллә ниткән шом, курку ялады. Кая китәргә мөмкин иртүк? Әле кояш күтәрелеп кенә килә. Әллә Ходаем? Тоткыннар арасында уголовниклар, чын җинаятьчеләр күпме? Кемнедер үтергәннәр, хатын-кызларны көчләгәннәр дигән хәбәрләр һәр даим ишетелеп тора. Юк, Алла сакласын. Андый уйларны башка да китерергә ярамый. Аның җаныннан да якын Әминәсе алар кулына эләкмәс. Катя белән каядыр уйнап йөридер.
Ул аксыл чәчле, зәңгәр күзле кызга инде 6 яшь. Тукта, Катяларга кайтмадылар микән дип, көч хәл белән урыныннан кузгалып, абыстай тагын чыгып китте. Сүзгәк тау түбәсендә җир җылынган, тау итәгендәге ялтырап торган ташлар кырыеннан зәңгәр су вак-вак чәчәкләр үсеп чыкканнар. Алар шул кадәр күп, зәңгәр күк йөзенә күз күрем арада зәңгәр чәчәкләр диңгезе кушыла кебек. Балалар сикергәли шул зәңгәр чәчәкләрне өзделәр. «Амина, сейчас я тебя научу венок плести. Увидишь, как красиво получится», дип, Катя язгы кояшта җылынган ялтырый таш өстенә килеп утырды. «Меня мама научила», диде ул. Һәм кызлар кулларындагы зәңгәр чәчәкләр бәйләменнән тырыша тәкыя таж үрделәр. Катя үзенең тажын үреп бетерде дә, бөдрә аксыл чәчләрен таратып, башына киеп куйды. «Эй, нинди матур, как красиво», дип сузды Әминә. Катяның күзләре дә зәңгәр чәчәкләр төсендә иде. Аннан соң Катя Әминәгә дә шундый ук тәкыя таж кидерде. «Красиво, очень красиво, Амина. Ты такая красивая, как принцесса». Балалар кулга кул тотынышып әйләнделәр, тайганы яңгыратып шыркылдаштылар. Җәйге кояш нурларында тау башында күбәләкләр кебек очындылар. Өстенә бал итәкле кыска күлмәк кигән, башына зәңгәр тәкыя таш кигән Әминә кунарга чәчәк эзләгән күбәләк кебек гүзәл иде. Ул бүген башка көннәргә караганда да шук, шаян иде. Ул яшисем килә, минем шундый да яшисем килә дип, әнисенең йөрәк астында чакта ук төрмәләрдә, этапларда интегеп, Йөзембикә абыстайның зәңгәр күлләрдәй зәңгәр күзле Габделхагы үлгән көнне мал вагонындагы тоткыннар арасында, Зөһрә бер тамчы суга тилмереп, инде үләм, инде бетәм дигәндә дөньяга килеп, тоткыннарның соңгы тамчы сулары белән тәнендәге каннарны сөрткән киндек әбисе Гөлҗамал кулында вагонны яңгыратып, «Саумы дөнья» дип аваз салган иде. Яңа кешенең тууына мәхбүсләр тыннары көннәре бетеп сөенгәннәр иде. Соңыннан Сабины Йөзембикә абыстайның кәфенлегенә биләгәннәр иде. Әнисе Зөһрәнең йөрәге шул вакытта дертләп куйган иде. Әминәнең яшисе килә иде. Аның әнисе, Йөзембикә әбисе, киндек әбисе Гөлҗамал сагынып ил дип сөйләгән, җәннәткә охшаган җирне күрәсе килә иде. Әминә бу дөньяга яшәргә дип туган иде. Алар Катя белән кулга кул тотынышып әйләнделәр, биеделәр. Шунда кинәт текә тау башыннан Әминә аягы таеп китеп аска таба тәгәрәде. Кызның күз алдында дөньяның асты өскә килде. «Әни!» дип ашыргаланып кычкырды кыз. «Әни!» Бу вакытта әнисе белән Зәйнәп апасы аста зур шанда тоткыннарга балык баландысы пешерәләр иде. Ә ул шан шундый зур, дөбер-дөбер кайнап тора. Иң башта Әминәнең күк йөзе кебек зәңгәр чәчәкләрдән үргән тәкыясы башыннан төшеп калып, тәгәрмәч кебек тәгәрәп, Зөһрәнең аяк астына килеп төште. Тайганы баланың «Әни!» дип җан ачысы белән кычкыруы яңгыратты. Һәм Зөһрәнең «Балам!» дип ашыргаланган авазын җилләр Енисей елгасы өстеннән алып киттеләр дә, алан суга китереп җиткерделәр. Йокымсырап утырган карт шомырт агачы бу хәвефле хәбәрдән сискәнеп уянып китте. Йөзембикә абыстай бу хәбәрне ишетеп, аңын югалтып, землянка ишеге төбенә авып төште. Һәм мәңгелеккә күзләрен йомды. Шундый матур иртә иде. Әминәне Йөзембикә абыстайның кисә-кисә бала төрерлек кенә булып калган кәфенлегенә төреп җирләделәр. Йөзембикә абыстайны мырзалар нәселеннән, гыйлемле, авылда кыз балаларга дин дәресләре биргән, монда тоткыннарга хәленнән килгәнчә ярдәм итеп торган,
Итап белән куылганда ук зәңгәр күзле хәзрәтен япан кырда мәетләр янында калдырган игелек иясе абыстайны Әминә белән рәттән Гөлҗамаллар янына, 100 яшәр эрбет агач астына, мөселман зиратына күмделәр. Габдрахман хәлфә эрбет агачының җәрәхәтле кайрысын канатып, Йосыпова Әминә Габдрахман кызы 1930-1935 ел дип язып куйды. Йөзембикә абыстайның туган елын белмейді. Хөрмәтуллина Йөзембикә Хөрмәтулла кызы 1935 ел дип язды. Хәлфә кызны күмәргә рөхсәт сорарга да бармады. Тере килеш газапланып пешеп үлгән сабыйны куенына кысып, җиргә тезләнеп, яраланган җанвар кебек кычкырды Габдрахман. Аллаһының ачы каһәре төшсен безләрне бу хәлгә төшергән әдәмнәргә. Я Раббым, ни гаебе бар бу сабыйның? Ни гаебе бар дип ғажизләнеп җиргә ятып үкседе. Аның бу газаплы авазын да җилләр Алансуга җиткерделәр. Газраил кушаматлы Иван Иваныч: "Гриша, иди, похорони дочь" дип үзе килеп дәште. Кояш нурлары дөньяны балкытып торган җылы иртә иде. Җиһанны мәңгелек караңгылык басты. Хәлфә пычак ұшы белән уеп язган Йосыпова Әминә Габдрахман кызы дигән сүзләр өстеннән эрбет агачының сагызы янә агып төшеп, күз яшы кебек катып калды. Поезд тәгәрмәчләре тайга эченнән кара йыландай сузылган шуен юл буйлап тәгәрәделәр. Тук-тук, тук-тук, ирек-ирек, ил-ил. Ниһаят 10 ел буе интегеп көткән ирек килде. 10 ел гомер. Габдрахманнар гаиләсенең газапланып, каты бешеп, ачлыктан интегеп, күпме үлем җитем күреп, газиздән газиз кызлары Әминәне югалтып, чак кына акылдан язмыйча калып, илгә кайтып килешләре. Сөңгедәй очлары күккә тиярдәй, әлегә киселмичә калган чыршылар, эрбет агачлары, хәлфә гаиләсенең, юк, аларның гына түгел, күпме халыкның йөрәк өзгеч газаплы сөргөн тормышының шаһиты булган агачлар: "Кытылдыгыз, сез кытылдыгыз, хушыгыз, башка бу хәлләрне күрергә язмасын. Алдагы тормышыгыз бәхетле, кайгы хәсрәтсез булсын" дигәндәй, сирәлеп илгә таба шуышучы поезд артыннан карап озатып калдылар. Әйин кырыйдагы утыргычта Камиленә сыйынып, битенә тут төшкән Зәйнәп утыра. Ул газизләрдән газиз, аны бәлә казалардан саклаучы иң кадерле кешесе, ире янәшәсендә. Аның инде бала табар вакыты җиткән. Зөһрә күгәрчендәй гөрләп, килене Зәйнәп кырыенда мәш килә. "Кызым Зәйнәп бану, ишәсең килмиме? Урының җайсыз түгелме?" "Юк, Зәйнәпнең ишәсе дә килми. Урыны да шундый җайлы, иренең кочагында шундый да рәхәт инде менә." Зәйнәп бу көннәрне күрә алуына әле дә ышанып бетә алмый. Ул гына түгел, барысының да күңелендә ниндидер шом, курку ята. Киридән шәнечкеле тимер чыбыклар белән уратып алынган лагерь эчендә этләрдән таланып, ачлы туклы урман кисүчеләр янына кайтарырлар кебек,
Тизрәк бу яклардан ераграк китәргә теләп, йөрәкләре ашкына. Бу каһәрләнгән еллар мәңге үтмәс кебек иде. Тырыштылар, тырмаштылар, ләкин кешелекләрен югалтмыйча, хәлләреннән килгәнчә башка тоткыннарга булышып, мөселманнар белән бергә берләшеп яшәделәр. Намазларын калдырмадылар, гает бәйрәмнәрен үткәрделәр. Чиратлашып, сакчылар күренмиме дип, землян көтүбендә сакта тордылар. Ә мөселманнар җыйнаулашып тәкбир әйттеләр. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Күпләре Енисей яры буенда ятып калдылар. Хәлфә намаз сайын Аллаһ каршына кайтканнар рухына багышлап дуга кылды. Урыннарыгыз җәннәт түрендә булсын. Газапланып үлгән мөселман кардәшләр һәм христиан динен тотучы Аллаһ куллары. Мифтахетдин якташ, кызымның кендек әбисе Гөлҗамал, Зәйнәп бануның абыйсы Усман, Йөзембикә абыстай, Габделхак хәзрәт, 2 баласын бер көндә җуйган, хәсрәттән акылын югалткан Балташ мәктәбе директорының хатыны Әсмәбикә, аның Енисей елгасы ярга бәреп чыгарган кызы Зөлхиҗә, кызым Әминә. Җаннарыбыздан айырып, сине тайгада, каһәрләнгән җирдә ялгызыңны калдырып, илгә кайтып барабыз. Бәхил бул, балам, рәнҗемә безгә. Синең яныңда Йөзембикә әбиең, Мифтахетдин абыең, Гөлҗамал апаң кала. Без әле яңадан әйләнеп килеп, сезнең каберләрегезгә чардуган кырырбыз. Исемнәрегез язылган кабер ташлары куярбыз. Хәер, булай да сезнең исемнәрегез безнең йөрәкләргә уелып язылган инде. Мәңге сыкрап торачак ул яралар. Хушыгыз, җәннәтләрдә очрашырга язсын. Сабыйлар, безне ташлап киткән нарасыйлар, без Аллаһ каршына кайтканда, сез фәрештәләр булып, безне каршы алырсыз. Сезнең урыныгыз җәннәт түрендә булыр. Әминә кызлары белән Йөзембикә карчыкны күмеп кайткач, җаннары үлгән Зөһрә белән Габдрахман хәлсезләнеп керосин лампасына ут элендереп җибәрделәр. 2 кулы белән иренә ябышкан Зөһрә кызы йоклый торган ятак янына килде дә, Әминәнең җыештырмыйча калдырган ятагы өстендә аяк-кулларын як-якка ташлап, күзләре урынына Йөзембикә абыстайның иске камзулыннан кисеп алган зәңгәр тимәләр теккән, шәче урынына ак мүк куелган, абыстайның ыек кунышыннан кисеп алып, әбисе ясап биргән курчакны кулына алып, акылдан язган кеше сыман такмаклый еларга тотынды. Ак мүктән абыстай ясаган мендәр белән киез өстендә Әминә гәүдәсенең изе пишәтләнеп калган иде. Зөһрә шуларны кочаклап елады. Хәлфә никадәр генә тынычландырырга тырышмасын, булдыра алмады. Зәйнәп Йөзембикә абыстай җыйган үләннәрдән чәй пешереп китерде дә, күз яшьләренә кыена Зөһрәгә дәште. Әни, тынычлан зинһар өчен. Әгәр сиңа ул-бу булса, Рәшит нишләр? Камил, Габдрахман абый, мин кайларга барырбыз? Син безнең өчен яшәргә тиеш. Зөһрә яшьле күзләрен Зәйнәпкә төбәп тынып калды. Калтыранган куллары белән нарат күркәләре, әллә ниткән үләннәр салып пешергән кайнар чәйне иреннәренә тидереп, 1-2 уртлап куйды да, ыек кунышыннан ясалган курчакны Әминә гәүдәсенең изе төшеп калган ятак өстенә куеп, урыныннан кузгалып китте. Һәм землянка читендә бөкшәеп утырган Рәшите янына килеп, тыныч тавыш белән: "Елама, улым. Сеңлең Әминә үлмәде. Ул безнең янда. Аның җаны безнең янда", дип улын юатты. Рәшит әнисенә сыенып, үкси-үкси пышылдады: "Әни,
Безнең Әминә Нәфисә апайга охшаган иде. Шундый матур иде. Безнең авылдагы күрше кызы Җирән Сәлимәдән күпкә матуррак иде, име? Ул исән чакта мин аңа итәгенә алмадым. Мин аңа булай гына, юри генә Сәлимә синнән матуррак дигән идем. Ә ул үпкәләп елаган иде. Минем аны үпкәләтәсем килмәгән иде, әни. Әйе, улым. Бигрәкләр матур иде безнең Әминәбез. Фәрештә күк иде. Фәрештәләр матур булалар. Шуңа күрә җирдә калып газапланмасын дип, кызыбызны үзләре янына алдылар, диде Зөһрә. Әминә сиңа үпкәләмәде. Чөнки ул синең аны яратканыңны белә иде. Зөһрә акылыннан язар дип хәлфәнең коты очкан иде. Әнә хатыны зәңгәр тимә күзләрен зимләнке түшәменә төбәп яткан курчакны кулына алды да, мүк мендәр астына тыгып куйды. Аннан тыныч тавыш белән: Сиңа әйтәм, алга таба яшәргә кирәк. Бүген Камил белән Зәйнәп Бануга никах укырсың. Кыз баланы ялгыз тотып булмас. Йөзембик абыстай юк. Үз тормышлары белән яшәрләр, диде. Шулай итеп, яшьләрнең язмышларын хәл итеп тә куйды. Рәшит, син бүгенге көннән башлап Зәйнәп Бану апаңа туган апай дип дәшәрсең. Үзен ялгыз итеп туймасын. Зөһрә белән Зәйнәп Бану кочаклашып, озак елаштылар. Поездның акрын гына уфылдап, тукылдап, илгә таба кайтып барган тавышына тибрәлеп, менә шул көннәрне уйлады хәлфә. Әнә Рәшит инде 15 яше тулган озын буйлы үсмер егет малай. Аныкы шул инде. Барысын сорау белән күмә, 1 минут тик тормый. Алар Камил белән икесе ике төрле. Камил аз сүзле, ә Рәшит бөтенләй башка. Әти, без туры Алансуга кайтабызмы? Безнең өйдән галәүләр чыгып китәме? Безгә хәзер авылга кергә ярыймы инде? Анда атлы солдатлар бармы? Инде Зарифлар, Сәлимәләр дә үсеп беткәннәрдер, име? Улым, ди хәлфә, мин әле үзебезнең кайда яшисебезне белмим. Асилә апаңның ире Җизнәм Габделкаюм Казанның Борискин бистәсендә йорт урыны карап куйдым дип язган иде. Анда әлегә яшәп торырга иске генә йорты да бар ди. Бәлки әле шунда төпләнербез. Алла кушып илгә кайтып җитү кирәк. Барысы да булыр. Алла кушса барысы да. Абыеңнар белән Алла артлы итеп, Алансудагы шикелле, бәлки әле аннан да зуррак итеп, чарлаклы йорт салып керербез. Әтиләр дә, Шамил абыеңнар да булышырлар. Туганнарыбыз күп бит, улым, нәселебез зур. Безнең бу мәхшәрдә исән калуыбыз үзе бер мөгъҗиза. Срогыбызны тутырып, исән-имин калып, зур югалтулар күрсәк тә, иреккә чыга алдык. Бу мәхшәрдән котылдык. Әминәбезне югалттык. Зәйнәп Бануны, аның туачак улынмы, кызынмы илгә алып кайтып киләбез. Безгә хәзер беркем дә тегене эшлә, моны эшлә дип әйтә алмый. Без ни теләсәк шуны эшләп, ни теләсәк шуны ашап, кая теләсәк шунда барып яшәячәкбез. Шуңа күрә дә ирек диләр аны, улым. Нинди матур сүз икән ул, ирек. Шул 4 хәрефкә нинди зур мәгънә салынган. Ә тоткынлыкка кадәр ирекнең кадерен белдекме соң без? Нинди татлы икән ул иректә яшәү. Ашарга ипиең булса, торырга йортың булса, әдәм баласына беркем, берни кирәкме икән ләбаса. Гаиләң яныңда, саулыгың бар, тагын ни кирәк сиңа, кеше? Ярты көн туктап торганнан соң, поезд тәгәрмәчләре тагын хәрәкәткә килеп, акрын гына кузгалып киттеләр. Тук-тук, тук-тук, ирек-ирек, ил-ил, кайту-кайту, исән, исән. Бу инде Себергә киткәндәге кебек, тыгыз мал вагонында кай тарафларга, нинди җирләргә эләгербез,
Исән-имин кайтулар мөмкин булырмы дип, йөрәк ярылырдай дәрәҗәдә борчылып, газапланып, бәхилләшеп сак астында китү түгел. Бу кайту, илгә кайту. Һай, озын-озак булды бу юл. Поезд тәүлекләр буе туктап, хәл ала кайтты. Уйларга, уйланырга, үткәннәрне, киләчәкне уйларга вакыт чамасыз күп иде. Әнә Аллаһның биргәненә мең шөкер. Улы белән килене шөкердәшә, пар күгәрченнәр кебек көлешә, илгә кайтып киләләр. Алар туачак сабыйлары, алдагы бәхетле көннәре турында уйлыйлардыр. Камил белән Зәйнәп бануга никах укып, аларны башка чыгарган көнне Зөһрә белән икесе арасында шундый хәсрәтле сөйләшү булган иде. Ул көнне Әминә белән Йөзембикә абыстайны җирләделәр. Шул ук көнне Зәйнәп Зөһрәгә әллә белеп, әллә үзе дә белешмичә әни диде. Шул бер сүзе барысын да хәл итте. Зәйнәпнең хәлфә гаиләсеннән башка бер кеме дә юк иде. Никахтан соң яшьләр үз йортларына чыгып киткәч, хәлфә Зөһрәгә дәште. Сиңа әйтәм, мин бик шөбһәләнәм, карчык. Камилебезнең нәсел калдырырлыгы бармы икән? Бу зәмһәрир суыкларда бөтен эчке әгъзалары бетте инде. Ишәкләренә кадәр өшеде. Ходаем бер Аллам, сабый балалар алып кайталырлармы? Мин үзем дә бу турыда төннәр буе уйлап ятам. Сине борчысым килмәгәнгә генә дәшмим. Аллаһының кыдрәте киң. Булыр, Аллаһ кушса булыр. Шулай сөйләшкәннәр иде. Озын-озак 3 ел буе туачак сабый күренмәде. Инде тәмам өметләрен үзгәннәр иде. Моннан 7 ай элек Зөһрә сизенде. Балык шулпасы кайнап чыга башлауга, Зәйнәп бану күңеле булганып куаклар арасына йөгерә. Ризык талымлый башлады. Зөһрә кызы кебек якын килененнән сорыйсы итте. Кызым, андый-мондый бәби көтмисездер бит. Үзгәребрәк киттең күк тоела миңа. Әйе, ни, диде Зәйнәп бану кызарып. Без нәни көтәбез. Бу турыда белгәч, Камилем әй сөенде инде. Кыш тоткан кебек булды. Саклана күр, Зәйнәп. Балабызны саклый күр ди. Әле үзем дә сезгә әйтергә уялып йөри идем дип, Зәйнәп уңайсызланып кына елмаеп куйды. Ник әллә кайчан әйтмәдең аны? Зур-зур савытлар күтәрәсең. Сиңа җиңелрәк булсын дип икәү күтәрер идек. Рәхмәтләр яусын сиңа, Аллакаем. Ишеттең бит. Üzülüplәр сораганнарыбызны ишеттең дип, Зөһрә Зәйнәпне кочып алды. Кич җитеп, эшләрен бетереп, иренең землянкәгә кайтуын көтеп җиткерә алмыйча интегеп бетте. Хәлфә ишектән килеп керүгә, балкып иренә дәште. Сиңа әйтәм, сөенеш, бик зур сөенеш. Безнең улыбызның баласы булачак. Киленебез бәбигә узган. Тиздән бабай булачаксың, Әмин әби. Рәхмәт сиңа, Аллакаем. Инде тәмам өметемне үзгән идем дип, Зөһрә туктый алмый сөйләнде. Габдрахман сәндерә читенә утырып, ирексездән яшь килгән күзләрен авыр эштән биршәеп беткән куллары белән каплады. Әлхәмдүлиллаһ. Йосыповлар нәселе дәвам итәчәк. Инде хәзер Нәфисәбез белән дә күрешсәк, анда да безнең нәсел арткан бит. Ишәябез, әнисе, Аллага шөкер. Ишәябез.
Рауилә Шәйдуллина Мурат. Карт шумырт хатирәсе. Габделкаюм сүзендә торды. Бажасы Габдрахман хәлфә гаиләсе Себердән кайткан төшкә Казаннан читтәрәк Борискин бистәсендә иске йорт белешеп куйды. Елга буенда гына урнашкан бу йортта күптәннән кеше тормау сәбәпле капка кыймалары чиреп ишелгән иде. Ишек алдында бер читтә баз казыган булганнар. Ул да җимерелеп, сукыр кешенең күз чокыры кебек күңелгә әллә нинди яман сулык шом салып ыржаеп тора. Иң элек Габделкаюм йортны бабасы Хәбибулла белән килеп карады. Кыйгаеп, бер күгәнендә генә эленеп торган капка чыелдап, шыгырдап ачылды да, шапылдап җиргә килеп төште. Ишек алдын тигәнәк, шайтан таягы, шырдан баскан, һич атлап керерлек түгел. Әстәгъфирулла кияү, башта чалгы мазар табып, бу әкәмәтне чапмыйча монда кереп булмаячак. Без синең белән икәүләшеп тигәнәккә, шырданга батачакбыз. Туктале, күршеләренә кереп чалгымы, уракмы сорап карыйм әле. Хәбибулла ару гына йорт җирле урыс капкага шакуга, башына түбәтәй кигән, кара кучкыл йөзле урта яшьләрдәге татар ире капканы ачты. Әссәламу галейкум, кардәш. Менә без сезнең сул як күршеләрегезнең ташландык йортларын алырга ниятләгән идек. Тик ишек алларына керә торган түгел, тигәнәк шырдан баскан. Азрак сукмак салып булса да, шулардан арынасы иде. Әгәр безгә чалгымы, уракмы биреп торсагыз, бик рәхмәтле булыр идек, диде Хәбибулла. Ва галейкум әссәлам, хәзер, мин сезгә чалгы алып чыгам. Күршеләрнең йортлары күптәннән буш инде. Бакчаларындагы чүп үләннәре үсеп, кырлыклары безнең бакчага кирип интектирә. Күрше йортның ташландык булуы әйбәт нәрсә түгел шул. Тәрәзәләренә аркылы-тыркылы такталар кадакланган йорт кырыенда яшәүе бер дә рәхәт түгел дип, сарайларына кирип китте дә, аннан чалгы күтәреп чыгып, сүзен дәвам итте. Минем исемем Хисмәтулла. Яңа күршеләрем кем булыр дип куркып көтә идем. Әлхәмдүлиллаһ, мөселман кардәшләр килә икән дип, йөзе ялтырап торган чалгыны Хәбибуллага сузды. Әле кичәгенә таптап, янап куйган идем. Эш коралларын пөхтәләп кую ару. Берәр эшкә тотынсаң, гатау булып тора. Мәгез, рәхәтләнеп сукмак салыгыз. Рәхмәт, диде Хәбибулла карт, бөтен йөзе белән балкып елмаеп. Аллаһының рәхмәте яусын сиңа, Хисмәтулла. Минем исемем Хәбибулла. Тик бу йортта мин түгел, кызым белән кияүем яшәячәк. Әле алыш-биреш турында уйламаган. Иң элек күрик, монда яши торганмы, юкмы? Һич курыкмыйча бу йортны алыгыз сез, Хәбибулла абзый. Яхшы нигез бу. Элекке хуҗалары дин әһелләре иде. Йортларын тартып алып, үзләрен юк иттеләр. Кайда икәннәрен дә белүче юк. Әтиләр белән гомер-гомергә дус тату булып яшәгән кешеләр иде. Дөньясын аңлый торган түгел. Әллә ниткән шпион булганнар ди. Без бер дә аларның андый начар юлда йөргәннәрен сизмәдек үзе. Белмим тагын. Безгә сиздермичә генә шпионланып йөрсәләр инде. Сәвит йортларына әллә ниткән бер гаиләне керткән иде. Алары эчеп исереп йөреп, ихаталарын әдәм карамаслык итеп каядыр китеп улактылар. Каралты курасы җимерек булса да, йорты таза, ныганың. Бу пятстенный йорт, бүлмәләре дә берничә. Рәхмәт, кардәш. Менә кара бәйләнеп чыгыйк әле. Әгәр хәзер торып торырга яраса, соңыннан матур итеп йорт салып керерләр. Саулык булса, барысы да булыр. Минем кияү кулы белән тимә куя торган кеше. Ким хур булмас. Кызым Зөһрә дә тәртипле, уңган булган хатын. Әгәр ала калсак, матур итеп, яхшы күршеләр булып яшәрсез әле дип, рәхмәт әйтеп, Хәбибулла кияү янына китте. Ай, бабай, узак йөрдең. Мин инде сине булачак күршеләргә чәй эчәргә кирип киттеңме дип уйладым дип, елмаеп каршы алды Габделкаюм. Чәй юк ичмәдем анысы. Күршеләре яхшы кешегә охшаган. Күршең туганыңнан да якынрак булырга тиеш бит ул. Чөнки күрше гел синең янәшәңдә. Кайгы хәсрәт килгәндә, иң беренче туганыңнан да алда күршең кирип җитә.
Шулай була күрсен инде, бабай. Булай да бажайлар нужаны күп күрделәр. Инде калган гомерләре тынычлыкта, рәхәттә үтә күрсен. Амин. Шулай була күрсен. Авызыңа бал да май, кияү. Габделкаюм тиз арада йортка керерлек, бакча буйлап елгага төшәрлек итеп тигәнәкләрне, сарутларны чабып, сукмак салды. Йортның ишеге ачык, тәрәзә пыялалары кыйылып беткән. Почмак якта күптән агартылмаган, казан кырыенда кирпечләре таралып торган мич, пәрәвез җәтмәләре почмакларда тузаннан, пычрактан кара тукыма кебек асылынып торалар. Әллә инде монда йорт җирсез адәмнәр яшәгән. Идәндә иске телогрейкалар, шакшыга катып биткән савыт саба, аракы шешәләре, тәмәке төпчекләре иелеп тора. Әстәгъфирулла, тәүбә. Монда адәмнәр ничек яшәгәннәр икән? Бу йортны кеше торырлык итеп эшкәртеп булмас, диде кияүе аптырап. Ашыкма, кияү. Мин хәзер бүрәнәләрнең ныклыгын тикшереп карыйм әле. Нигезе бик нык эшләнгән дигән иде Хисмәтулла күрше. Нигезе нык, бүрәнәләре ширемәгән булса, түбәсеннән су үтмәсә, үз курка, кул эшли дигәннәр дип, Хәбибулла йөзле кадак алып, кирпеч белән тәрәзә астындагы бүрәнәләргә кадак какты. Шәп бу Габделкаюм. Кадак көчкә генә керә. Бүрәнәләр таза. Күрәсең бит, су аккан урында күренми. Үзең дә беләсең булыр. Түбәсеннән су үтсә, ул урын каралып, ямсызланып тора. Йорт шәп. Габдрахманнар кайтышка туганнарны җыеп тиз генә өмә ясап, яшәрлек куыш әзерләп куярбыз. Әйдә, бакчаларында карап кирик. Тукта, бабай, азрак дальшыда сукмак салыйм әле дип, кияүе чалгыны күтәреп чыгып китте. Хәбибулла исә ишелгән мич авызына, казан кырыйларына күпме кирпеч кирәк булыр икән дип, кесәсеннән кәгазь белән каләм чыгарды. Ай-һай, күпме пыяла юнәтергә, тәрәзә өлгеләре ясарга кирәк дип, аларны да үлчәп алды. Йорт үзе нык иде. Димәк, балаларының кайтып төпләнерлек урыннары булачак. Аннан алар икәүләшеп, шүп баскан, инде орлыклар кыйылып, яшь агачлар үсеп чыккан бакчаны үтеп, елга буена төштеләр. Аларның бакча башыннан гына шактый зур елга агып ята иде. Яр буенда малайлар балык тоталар. Ике ярны асылмалы күпер тоташтырган. Субханалла, машалла, кияү. Бу бакчаны җәннәт бакчасы итеп ясап була бит. Кем бәхетенә тигән бу? Бакча башында ук көмеш сулы елга агып ята. Балаларның бәхетләре генә була күрсен. Кияү уңган, инде Камиле бездә ир булган. Менә күрерсең, бу йортларын гөл итеп ясарлар әле. Бер дә авылдагы йортларыннан ким булмас. Аллаһ юлларында юлдаш булсын. Алыйк без бу йортны. Нигезедән нәкъ үз нигезләре кебек догалы нигез. Аллаһ безнең юлыбызга үзе чыгарып куйган бу йортны. Шулай дип сөенә-сөенә күршеләренә чалгы кертә китте Хәбибулла карт. Бер атнадан өмәгә җыелдылар. Асилә 10 яшьлек кызы Сылу белән өй эчендә мәш килде. Ул арада апасы Рәшидә белән ире ягыннан туганы Гәүһәр килеп җиттеләр. Хәбибулла үзе белән печән базарыннан пыяла куючы Газизне алып килгән. Каяндыр такталар китерделәр. Ауган иске кыймаларын яңага алыштырып, печән базарыннан алып кайткан ачык зәңгәр буяу белән буяп та куйдылар. Әтисе янында инде армияга китәргә әзерләнгән Никрут Шамил мәш килде. Ихатада ир-атлар, туган-тумача кем шүп түкте, кем ишелгән базыны төзәтте, кем капканың карайып чирегән такталарын яңага алыштырды. Йортны тышкы яктан такта белән тышлап, аклы зәңгәрле итеп буяп та куйдылар. Бер атна дигәндә йорт ихата танымаслык булып үзгәргән. Тәрәзәләргә ап-ак пәрдәләр эленгән, стеналарга Фәгыйлә карчык биреп җибәргән кашагалар, кызыл башлы сөлгеләр эленгән. Хәбибулла карт белән улы Шамил ясап куйган агач караватларга шигүле япмалар җәелеп, мендәр ястыклар өстенә Рәшидә өеннән алып килгән, үзе бәйләгән шелтәрләр капланган иде. Сабынлап мунчалалар белән ышкый-ышкый юган стенага эленгән сәгать келт-келт итеп йөри.
Билгеле бер вакыт үткән сайын, күкесе чыгып күкелдәп, яңа хуҗаларын көтә иде. Бистә халкы ах итте. Кемнәр булар? Атна үтмәде, ташландык йортны, ихатаны ялт иттерделәр. Көнне төнгә ялгап эшләгән туганнарны күреп, башка урам кешеләре дә шаккаттылар. Нигезгә ышанычлы, тырыш, чын хуҗалар килгән иде. Фәгыйлә түтигә кызының нәкъ кайсы көнне кайтасын һаман әйтмиләр иде әле. Әни, тиздән, бик тиздән Зөһрә апайлар кайтачак. Бәлки бер айдан, бәлки соңрак. Менә улар кайтышка Казанның Борискин бистәсеннән бер иске генә булса да йорт сатып алдык. Туганнар бөтен нәсел нәсәбәт җыелышып, шуны сипләп тә куйдык, диде улы. Аннан соң әни, урын җир, савыт-саба, кашык-чүмечләр дә җитеп бетмәде. Ләгәннәр, чиләкләр. Рәшидә апа алып килгән иде инде килүен. Шулай да үзең кара инде. Аларның Себердән кайтканда бер әйберләр дә булмаячак бит. Тормышларын яңадан башлаган кебек булалар. Эй, улым, кайтырлар дисеңме? Кайтсыннар гына, барысы да булыр. Балакайларым, 10 ел гомер бит ул. 10 ел гомер. Мин инде балаларымны күрер күк булмаган идем дип, Фәгыйлә карчык кирәк әйберләрне шунда ук җыеп тини башлады. Менә бит, Аллага шөкер, сабыр иттек, көттек. Инде Ходай кавышуларны гына насыйп итсен. Менә синең генә армиягә китәр вакытың җитә. Әни, борчылма. Аның каравы Зөһрә апайлар кайтачак. Рәшидә апай белән Асилә апай илдә. Сиңа минсез алай авыр булмас дип, Шамил әнисен юатты. Улым, менә суккан паласларым да бар ие. Идәннәре салкын булса, буларын да ал әле дип каударланды Фәгыйлә карчык. Ачкыч алып чыгып, чыландагы алагаем зур сандыкны ачты. Ачкычны боруга күңелләрне күтәреп, матур көй яңгырады. Сандыкны Фәгыйлә түтигә әтисе Йосыф Казаннан ясатып алып кайткан иде. Ул сандыкны кыз алырга килгән, дугаларына кыңгыраулар, кызыл башлы сөлгеләр таккан атка көчкә күтәреп салдылар. Ай-ай, Хәбибулла кызны сайлый да белде инде, дип шаккатты авыл халкы. Бирнә сандыгы әдәм күтәр алмаслык авыр, зурлыгы да кышлаган үз чаклы булыр. Әле шуның өстенә ачкычын бурып җибәрүгә шундый да матур моңлы көй уйный башлый ди. Сандык эчендәге кызыл малның затлылыгына, муллыгына кайнанасының да исе акылы киткән. Миңа яшел атлас күлмәклек, әле менә нинди җыйшыдан тектерергә белмичә аптырап торам. Авылда гына җүнле башлы җыйшысы да юк бит аның. Кайнатасына кәзәки белән түбәтәй, Хәбибуллам алып килгән килен бүләкләрен күрсәгез икән. Аяк чылгаулары гына да әллә нишәү. Аннан соңы кайыннеләренә, кайынсеңелләренә күп тин күп инде, шук тин шук. Иебезне танымаслык итеп киендереп куйды. Курчагы ясады инде, билләһи. Күрше күлән күреп исләре китте. Көтү куарга барганда күргән белгән авыл хатыннарына Хәдичә шулайрак сөйләде. Аннан соңы үзегез беләсез бит, үзебездә төшеп калганнардан түгел. Кияү бүләген бик ару, мул итеп әзерләдек. Хәбибулламның йөзен кызартырлык итмәдек. Затлы җирдән килен алгач, тырышасың инде ул, дип тә өстәп җибәргән кайнана. Музыка уйнап сандык ачылган арада шуларны исенә төшерде Фәгыйлә карчык. Моңсу гына, мөлаем гына елмаеп куйды. Эй, гомерләр диген син. Ни арада үтеп киттегез соң сез? Инде китәр вакытлар җитте. Әле яши генә башлаган кебек. Бер ишектән кирип, икенчесеннән чыккан сыман гына булды лабаса. Инде менә оныгы Камил дә Себердән үзенә хатын алып кайта диләр. Фәгыйләнең яшүсмер малай булып киткән оныгының ул белмәгән, күрмәгән арада инде өйләнерлек егет булуына ышанасы да килми. Оныгыңның өйләнгәнен күр инде син. Тизрәк кайтсыннар иде инде. Себердә туган Әминәгә дә 10 яшь тулгандыр.
Фәгыйлә карчыкка Әминәнең аянычлы язмышы турында да әйтмәгәннәр иде. Карчыкның теткәләнеп беткән йөрәге бу кайгыны күтәрә алмас дип курыктылар. Кызы Асиләнең сылуы белән бер тирәдәрәк туды Әминә. Сылу оныгы урак өстендә туган иде. Фәгыйләнең кара исәбе буенча Әминә көз көне бәрәңге алганда туарга тиеш. Сылудан ярты яшькә генә кечерәк булыр. Нәфисәнең кызы Газизәсе дә 9 яшьләрдә булырга тиеш. 3 кыз бала, өчесенә дә 10-11 яшь. Рәхәтләнеп, гөрләшеп бер туганнардай үссеннәр инде дип, үзенә тулган яшьләрен җилкәсенә таратып япкан француз яулык чите белән сөртеп алды. Инде алдагы тормышлары матур булсын. Без күргәннәрне оныкларыма, сабыйларыма күрсәтмә, Раббым, дип, иреннәрен тибрәтеп, дуга укып алды. Сандык җырлап ачылды да, Фәгыйлә карчык картлыктан, авыр эштән тупасланып беткән куллары белән үзенең яшьлеге, матур, бәхетле, бәрәкәтле тормышының хатирәләрен саклаган, бала чак яшьлек хыялларын эченә сыйдырган яшел сандык өстендәге әйберләрен сыйпап, сыпырып куйды. Аннан соң оныгы Камилгә, аның яшь хатыны Зәйнәп бануга, кызына, кияүенә, Рәшитенә һәм 10 яшьлек нәни кызчык Әминәгә бүләкләрен әзерләде. Бүләкләре мул иде. Әле шуның өстенә Гыйниятулласы кызы Зөһрә белән аның кызы Нәфисәгә һәм үзенә бүләк иткән зөбәрҗәт ташлы алтын йөзек белән йөзегенә пар ялт-йылт итеп янып торган кылак алкаларының үзенә дигәнен көмеш сыман шәй кәгазенә, аннан соң кыз чагында Хәбибулласына үзе чигеп бүләк иткән кулъяулыгына төйнәде. Нигәдер хәләле Фәгыйләсе бүләк иткән кулъяулыкны кулланасы итмәде карты. Карчык, ничек инде шундый да матур чәчәкләр чигелгән кулъяулыкка кул борын сөртәсең? Чигеше бигрәкләр дә тере чәчәкләр кебек бит. Күр әле, чәчәк исе дә килә түгелме соң булардан? Мә, сандыкка салып куй әле. Кунакка барганда гына кесәмә тыгарсың, дип, өйләнешкәч Фәгыйләгә кире бирде. Син әйтәм, ал инде, мин сиңа тагын чигәрмен. Аңардан чәчәк исе килми, Гөлҗиһан сабыны исе килә, дигән иде Фәгыйлә. Мин кулъяулыктан хуш исләр килеп торсын дип, янына Гөлҗиһан сабыны куйган идем. Юк, дип кырт кискән иде Хәбибулласы. Яңа килеш торсын әле. Минем өчен бик кадерле әйбер ул. Менә инде ничә дистә еллар сандык төбендә яткан кулъяулыкка, инде 10 ел элек бакыйлыкка күчкән. Ләкин Фәгыйлә карчык күңеленә мәңгелек төзәлмәслек яра булып киреп урнашкан улы Гыйниятулласы бүләк иткән зөбәрҗәт кашлы йөзек алкаларны кызына тапшырырга дип әзерләп куйды. Миңа ниемә кирәк соң бу алкалар? Барыбер чигәләремә төшереп, башыма ак яулык ябып йөрмим. Аннан соңы бу кәкрәеп каткан бармакларга зөбәрҗәт кашлы йөзекләр килешми дә әле. Хәбибулласы авылдан чыгып качкач, Фәгыйләне конторга чакырттылар. Районнан килгән яшь кенә тикшерүче: Хәбибулла Муратов кая чыгып качты? Син белергә тиеш. Әйтмәсәң, хәзер төрмәгә ябып куям, дип, сәгатьләр буе тинтерәтте. Җилегенә төште, билләһи йөрәк бәгырьләренә төште. Тик Фәгыйлә карчыкның үз сүзе сүз булды. Балакаем, үзем дә аптырадым. Басудан кайткач бүлнискә барам. Йөрәгемнең бер дә рәте чираты юк дип чыгып киткәне. Менә шуннан күзгә башка күренгәне юк. Көннәр буе тәрәзәдән күземне алмыйча көтәм инде. Аллага тапшырдым. Берәр усал мутагайга эләгеп харап итмәсәләр ярар ие дип, котларым очып көтеп торам. Шул чак Фәгыйләне сискәндереп, тикшерүче шап итеп өстәлгә китереп сукты. Исәр карчык, ирең урынына үзеңнең утырасың киләме? Нахар әйт әле, өендә кеме бар моның тагын? Бу кыртканың авызыннан сүз алырлык түгел, тешләк нәрсә. Һаман бер сүзне текелдәвен белә. Бөтен эчке әгъзаларым белән сизәм.
Барысын да белә, тик әйтми. Нишауа, районга илтеп ябып куйсалар әйтер. Анда әйттерерләр, әйтми калмас. Шунда нахар башындагы кызыл косынкасын йолкып атты да Фәгыйләгә ябышты. Син Аллаһ ишәге, безнең эшебез беткән дип уйлыйсыңмы? Әйт, Хәбибулла Муратов кайда? Кая качырдыгыз? Кырткычлар, сезне юк итмичә яңа булаш төзеп булмаячак. Өйдә улы Шамил бар, 10 яшьлек малай. Әйдә, анысын алырга кеше җибәрик. Ник бу карчыкның 10 яшьлек баласы бармы? Шулай, кырткычлар картайып беткәч тә үршиялар. Алардан кытыла торган түгел. Контр арттырып үршеп яталар. Улын китерегез, дип акырды тикшерүче. Анысы әйтер, куркытырбыз. Фәгыйлә нахарга күтәрелеп карады да катып калды. Нахарның колагында Гыйниятулласы кызына бүләк иткән Зөбәрҗәт ташлы алтын алкалар иде. Нахар Фәгыйләнең алкаларга карап катып калган карашын күреп, тиз генә кызыл косынкасын колакларына кадәр төшереп башына бәйләп куйды. Хатынның бармагындагы Зөбәрҗәт кашлы алтын йөзеге тәрәзәдән төшкән кояш нурында яктырып, нур чәчеп җимелдәп алды. Йөзек алкаларың затлы икән, Нахар. Ходай рәхәтен күрергә язсын, диде карчык явызланып. Фәгыйләнең йөрәге телгәләнде. Шушы караклар булач башында утыра бит. Без кырткыч түгел. Менә сез кырткыч. Безнең нәселне генә түгел, куканыбызның нәселен дә корыттыгыз сез, дип, бөтен җиһанны яңгыратып кычкырасы килде Фәгыйлә карчыкның. Йөрәге үзенә ишетелерлек итеп дөпелдәде. Әнә улын алырга кеше җибәрделәр. Ул әтисенең кая киткәнен әйтмәсә ярар иде. Ул ара җилтерәтеп Шамилне алып килделәр. Ябык гәүдәле, озынча буйлы малай ишектән керә-керешкә исәнмесез дип исәнләшеп, ишек төбендә үк туктап калды. Өстәл янына уз, диде тикшерүче кырыштай шыңлап торган тавыш белән. Атаң кая чыгып качты? Ул качмады, бүлнискә китте. Җөрәге авырта дип әйтте. Атаң Гарәфине кыйнадымы? Башта Гарәфи мине кыйнады. Аннан соң әти Гарәфигә сукты. Менә ышанмасагыз карагыз, дип, Шамил өстендәге якасыз буй-буй ситсыдан тегелгән күлмәген сыдырып төшерде. Малайның ябык тәнендә кып-кызыл булып чыбыркы эзләре ярылып ята иде. Ник сиңа сукты ул Гарәфи? Ул безнең чабышка атыбызны кыйнап сукага бастырмакчы булды. Мин аның кулына ябыштым. Безнең кукан гарәп аргамагы. Ул сука-сукаларга өйрәнмәгән. Кыйнама куканны дигәч, ул мине чыбыркысы белән ярды. Аннан соң әти Гарәфигә сукты. Әти качмады, ул бүлнискә китте. Ник мине кыйнады соң Гарәфи? Әллә Сталин балаларны кыйнарга кушканмы? Диде Шамил үз сүзләнеп. Сезгә каян килде ул гарәп аргамагы? Минем абый Ташкентта зур большевик иде. Ул әтигә бүләк итте. Шундый шәп чабышкыны бетерделәр. Большевик абыйны да Үзбәкстанда, Ташкентта атып үтерделәр. Шунда сәгать буе сорау алып аптыратканнан соң, тәмам эт булып арыган Фәгыйлә дә телгә килде. Минем олы улым Гыйниятулла Муратов шушы булач өчен һәлак булды. Ә сез мине кырткыч дип сүгәсез. Улым бар. Өстәлдән келәйүн кастыннан абыеңның табутта төшерелгән кәртишкәсен алып киләле. Менә бу абыеңа күрсәтербез. Ату безне һаман кырткыч дип сүгә. Шул олы большевик сезнең жаңа булашыгыз өчен башын салган улым бүләк иткән атыбызны да тартып алып сукага җиктегез. Менә бабагыз гына кайтып күземә күренсен. Шунда ук Сталинга хат яздырырга калага барам диде. Без колхозга кермәгән. Ни өчен улымның бүләген тартып алдыгыз? Нахар, буларның шундый аргамаклары бар идеме? Бар иде, иптәш начальник, диде Нахар. Сукага җиктегезме? Ерәмгә ашап ятмасын. Ул ара кулына фотокарточка тоткан Шамил янә ишектә күренде. Малай еш-еш сулый, бите кып-кызыл булып тирләп чыккан. Менә бу әни,
бусы мин. Группта ятканы минем абый. Бу кызыллы каралы чүпрәк таккан сакчыларның кем икәнен белмим. Алар групптагы минем абыйны саклыйлар. Ник саклыйлардыр белмим. Ташкентта үлгән кешеләрне урлыйлар ахрысы. Шуңа күрә саклыйлардыр инде ул мылтыклы солдатлар минем үлгән абыемны. Әни дә шулай диде. Ие. Менә бу табутта ятучы шибәр егет минем улым Гыйниятулла инде ул. Япь-яшь килеш 2 баласын җәтим калдырып, чит-жат җирләрдә ятып калды бәгыр кисәгем. Жарты җаным аның җанында. Үзбәк илендә калды минем. Җир йөзләрендә гәүдәм генә җыри. Җаным әллә кайчан үлде. Өтермәнгә жапсагыз да курыкмыйм. Бер кызымны сөргөнгә сөрделәр. Корсаклые. Менә бала табарга тиешие. Аныгым Нәфисәм үзен үзе үтерде. Бабагыз да юкка чыкты. Кайда булса да үлеп жата торгандыр инде бәгыркәем. Бу әшәкелеккә түзә алмады. Чисты йөрәге беткәне. Бу хәсрәтләргә кеше түзә аламыни? Үземне дә җирән ваянный чыбыркы белән үтергәнче кыйнады. Бер атнадан соң гына аңыма килдем. Аннан соңы дип сузды карчык. Вафат булган Гыйниятуллам шундый чибәр, гаяр, юмартые. Менә Зөбәрҗәт кашлы йөзегемне, Зөбәрҗәт кашлы алкаларымны да кызым Зөһрә белән аныгым Нәфисәгә пар итеп, улым алып биргән иде дип, җилкәсенә таратып япкан француз яулыгының колак тирәсен ачып күрсәтә башлаган иде. Нахар чәчрәп торып басып Фәгыйләгә ябышты. Нәрсә монда мактанып утырасың? Без монда сине Сәвитне юк итәргә җыенган кырткыч Хәбибулла Муратовның кайда икәнен белер өчен чакырдык. Син алкаларың белән мактанып утырасың. Салып торып җибәрермен дип, ирләрчә сүгенеп куйды. Фәгыйлә карчыкны өенә кайтарып җибәрделәр. Шул Ташкентта улын күмәргә баргач төшкән фотокарточка Хәбибулланы коткарды да инде. Аны авылга кертмәскә дигән карар чыгардылар. Улы белән җитәкләшеп, акрын гына өйләренә таба атлады Фәгыйлә. Улым, диде карчык. Әнә нахар кылагында Зөһрә апаңның алкалары. Бармагында Зөбәрҗәт ташлы йөзеге. Аларны безгә бар итеп Гыйниятулла абыең бүләк иткән иде. Күрәсеңме? Алар инде нахар кылагында. Тикшерүче алдында артык сүз сөйләмәсен дип куркып, ул безне куып чыгарды. Үземнекен сандык төбенә салып куям. Җизнәңнәр исән-сау кайтсалар, Зөһрә апаңа тапшыра күр. Бу минем сиңа васиятем. Ярый улым. Нәфисә апаңның алкалары үзендә. Әни, үзең үз кулларың белән апама бирерсең, яме? Мин улым карт кеше инде. Әгәр минем белән ул бу булса дип кенә әйтүем, дип сүзен төгәлләгән иде Фәгыйлә. Менә Аллаһ рәхмәте тиздән Зөһрәсенә үз куллары белән бу бүләкне тапшыру мөмкинлеге туарга тора. Фәгыйлә карчык бер сүз сөйләшмичә, үз уйларыннан уелып, кызлары кайтышка өендә булган тормыш кирәк-яракларын әзерли. Урын җир, табак савыт, тормыш өчен ни кирәк, барысында хасиятләп тиенчекләргә тии бара. Бу көннәрне дә күрәсем бар икән. Инде кызымның гаиләсе белән күрешә алсам, азрак җаным тынычланыр иде. Аннан соң Нәфисәм дә кайтып күренсә, нигәдер Хәбибулласына авылга керергә ярамый дигән карар чыкканнан бирле, Алансу Фәгыйләгә ят булып күренә башлады. Менә инде Шамиле дә Никрут. Тиздән армиягә китәр. Бер үзе нишләсен ул болын кадәр пәтстинне йортта. Алла сакласын. Ялгызлыктан тилергән кешеләр азмыни. Булай да хәтере югала бара. Әйберләрен таба алмыйча интегә. Ходай хәтерсезлектән, баш буталуыннан сакласын. Балаларыңа имгәк булып ятсаң, нишләмәк кирәк?
Тере килеш ләхеткә кереп ятып булмый, дип хәсрәтләнә Фәгыйлә түти. Намаз укыган сайын Аллаһка ялвара. Раббым, кеше кулларына калдырма. Бәндәләргә бәндә итмә. Үз аякларым белән кеше борчымыйча яшәп, синең хозурыңа кеше рәнҗешләре алмыйча кайтырга насыйп әйлә. Кичә ул әйтте. Әни ат белештем, иртән иртүк калага чыгып китәм. Апаларга җибәрәсе әйберләреңне әзерләп куй, диде. Үзе иптәшләре янына клубка чыгып китте. Озын буйлы шибәр егет булып үсте улы. Инде үзенә хәерле бәндәсен бирсен. Әйбәт, акыллы, инсафлы кыз белән тормыш курсын. Әрмиягә киткәнче өйләнеп китсә ару булыр иде. Яшьрәк шул әле. Акылы яшь. Булай да әтисе киткәннән бирле бөтен эш аның өстендә булды. Кояш урыста өстеннән күтәрелеп, кыйгасар астына тәгәрәгәнгә чаклы көл аяк өстендә. Ул киткәч, сыер да асрап булмас. Ярар, дип уйлый Фәгыйлә. Кызым Рәшидәнең сыеры бик күп сөтле. Миңа бер башыма күпме генә сөт кирәк соң. Исән-имин әрмия хезмәтен тутырып кайтсын. Элек кенә ул патша армиясендә 25 ел хезмәт иткәннәр. Хәзер исә җәмгысе 3 ел. Оннан соң армиягә бармаслык ширле шинкә түгел улы. Гөрнәдирдә егет. Очраганнар субханалла күз тимәсен дип артыннан карап калалар. Күп кызлар гашыйк үзенә. Берәрсенә сүз катса, ябышып чыгарга әзерләре дә бихисап. Тик улы гына беркемгә карамый. Әллә Аллаһтан вакыт җитмәгән. Әллә күңеленә ошаган кыз юк. Җиткән кызларны кызыктырып тик йөри. Шуңа аптырый әнисе. Шуңа гаҗәпләнә. Шундый матур кояшлы көн иде. Әбиләр чуагы. Хәбибулла белән Шамил Себердән кайтучыларны каршыларга вокзалга төшеп киттеләр. Идәгеләр мәш килеп казан астына ягып җибәрделәр. Яңа суйган зур әтәчне салып, аш пешерергә куйдылар. Асилә күкәй сарысына гына токмач басты. Мишкә бәрән итеннән тегермән ташы кадәр ит бәлеше ясап тыктылар. Йөрәкләре дөпелдәп, җилкенеп, туганнарын көттеләр. Игә бәрәкәтле муллык исе таралды. Фәгыйлә карчык кайтканнарын күрми калудан куркып, әллә ничә тапкыр капка төбенә чыгып, озак-озак торып керде. Күрше хатыннары белән танышып, хәл-әхвәлләрен белеште. Бистәдә күбесенчә татарлар яши иде. Һай, бу өзелеп көтүләр. Минуты сәгатькә, сәгате тәүлеккә тиң, валлаһи. Вакытны үткәрә алмыйча тилмереп бетте. Капка төпләренә барабыз килеп туктаганда, әтәч шулпасы пешеп чыккан, бәлеш әзер, төрле тәм-том өстәлгә тезелгән иде. Ниһаять, урам башында җилдереп килүче аргамак күренде. Капка төбенә килеп туктады. Барысы да тезелешеп басып, барабыздан төшүче туганнарын күзәттеләр. Иң башта арбадан Рәшид сикереп төште дә, туганнарын ятсынып, танымыйчарак текәлеп туктап калды. Көтүчеләр дә малай егетне танымыйча, бу Рәшидме, Камилме дип аптырап калганнар. Траташ хәленнән чыга алмыйча торалар. Менә Зөһрә арбадан төшеп, Фәгыйлә карчыкның кочагына атылды. Әни бәгърем, исән генә торасыңмы? Менә күрештек бит, әни. Аллага шөкер, дип, әнисенең йөзен күз яшьләре белән чылатып бетерде. Асилә апасы, Рәшидә апасы барысы бергә кочаклашып, үкси-үкси елаштылар. Себергә гөл кебек чыгып киткән Зөһрә яртыга гына калган иде. Габдрахман хәлфә бөтенесе белән күрешеп чыккач, болдыр баскычына утырып, үксеп елап җибәрде. Я Раббым, менә илгә кайттык.
инде шатланып яшәргә язсын. Җирдәге тамукны үтеп, тагын илгә кайттык. Шунда гына бер читтә корсаклы хатынын кочаклап торган Камилгә чират җитте. Эй, җаным, яңа туганыбызны күрмидә торабыз лабаса. Әйдә, Зәйнәп бану килен, яңа нигезебезгә рәхим ит. Юсуповлар нәселе дәвам итеп, яңа сабыйлар шушы нигездә аваз салсыннар. Бәхетле нигез булсын. Хәбибулла белән Шамил каяндыр алып кайтып, үй каршына кәнәфер агачы утыртып куйганнар иде. Йорт кырыендагы кылгага сыерчык оясы ясап элеп, аны да үй төсендәге кебек күк йөзе сыман зәңгәргә буяганнар. Сиңа әйтәм, әтисе, күрәле, күр зинһар. Үй түренә кәнәфер агачы утыртканнар. Әнә, зәңгәргә буяп сыерчык оясы да элгәннәр. Нәкъ безнең алан судагы өебездәге кебек. Әти җаным, рәхмәт төшкере, рәхмәтләр яусын сезгә, дип, Зөһрә йылы-йылы әтисен кочты. Миңа түгел, энекәшең Шамилгә рәхмәт әйт. Ул миңа, әти әйдә, алан судагы кебек, үй түрләренә кәнәфер агачы утыртыйк әле. Туган нигезләрен исләренә төшереп, язын хуш ис таратып чәчәк атсыннар. Сыерчыклар шул уяда балалар үстереп, әй сайрашсыннар әле, әй сөенешсеннәр дип, агач утыртты. Сыерчык оясы ясап илде. Яз кышлары гына яңа ояны үз итсеннәр инде. Алан судагы кебек, килмешәк чыпчыклар ияләшмәсен. Габделкаюм абыең да бик тырышты йорт эзләшергә. Аңа да рәхмәт. Рәхмәт, Аллага шөкер. Барыбыз да бергә җыелдык. Тик Нәфисәбез генә нәни кызчыгы белән әлегә еракта. Бик еракта, диде хәлфә. Аның белән дә күрешергә насыйп булсын. Шунда гына Фәгыйлә карчык исенә килеп, «Кызым, Әминә кая соң? Ул ник күренми?» дип як-ягына каранды. Әби, ул юк инде. Аның керсез саф җаны бу дөньяны тарсынып ташлап китте. Нишләмәк кирәк? Кызыбызны саклый алмадык. Аның урынына кызыбыз Зәйнәп бану безгә бәби алып кайтырга җыена. Исән-имин дөньяга килергә язсын. Сез безгә иске генә куыш сатып алдык дигән идегез. Гүрнәчәдәй нинди матур зур йорт алып куйгансыз. Ул безгә Себердәге зимләнкедән соң хан сарае кебек инде. Аллаһның нинди генә рәхмәтләрен теләсәк тә, сезгә аз булыр, диде хәлфә. Фәгыйлә карчык никтер каударланып өйгә кереп китте һәм озакламыйча әйләнеп тә чыкты. Кулында кулъяулыкка төрелгән кечкенә генә төргәк иде. Ул төргәкне шишеп, зөбәрҗәт кашлы алкаларын, йөзеген алды да, аларны Зөһрәнең учларына салды. Синең алкаларың нахар колагында, йөзегең аның бармагында. Мә кызым, мин үземнекеләрне сиңа бирәм. Зөһрә учында янып торган зөбәрҗәтләргә карап торды да, Камил янына килеп, улының беләүләнеп беткән кулларын үз учларына алды. Мә, улым, бу алка йөзекләрне хатыныңа кигез. Себердә калган Йөзембикә әбиебезнең безне коткарган асыл ташларын, алка йөзекләрен искә төшереп, рәхәтләнеп киеп йөрсен әле дип, улын кочып ук алды. Барысы да яшь аралаш елмаеп, әллә кайчан онытылган аш-су исе, чисталык, пөхтәлек, туган нигез исе килеп торган өйгә кереп, өстәл янына утырыштылар. Тау илендә яшәп ятучы Җәмилләргә килеп кергәндә, Котдус балалары җеп бөртексез булып юешләнгәннәр иде. Ике адым атларлыкта хәле калмаган Зәкия бану дер-дер калтыранып, «Җәмил апай, без Алансудан, Котдус белән Нәзифә балалары, киемнәребезне киптереп, кайнар чәй эчереп чыгара алмассыз микән?» дип, ишек ачарга чыккан кечкенә генә буйлы, чандыр гәүдәле хатынга сүз катты.
Әйдүк, ниткән сүз сөйлисең, кызым? Ничек шушындый кара төндә бу якларга килеп чыгасы иттегез? Кара бу кыяфәтегезгә, суга төшкән тавык күк булгансыз лабаса. Алла сакласын, авырып китә күрмәгез. Хәзер, самавырым әле сүрелмәгән дә. Кичәгедән калган умачлашым да барые, анысын да җылытып кына алам. Әле мишемнең күмерен учак астына тартып куйган идем. Озакламый ипием дә пешеп чыгар дип каударланды. Салам түбәле иске генә кечкенә өй күшеккән, тәмам арыган яшьләргә җәннәт кебек булып тоелды. Җәмилә юеш киемнәрне мич башына, урындыклар тезеп мич кырыена илеп чыкты. Зәкия бануга үзенең аруга кия торган бу мази күлмәген, кисә турылары кыршылып беткән иске камзулын бирде. Мә кызым, күлмәкләреңне салып, мич авызына эләле. Хода рәхмәте, кыеп яуган яңгыр астында юлга чыгарга кирәк бит. Мондый көндә җүнле адәм этен дә урамга чыгармас. Этен дә җылы лапаста тотар. Эй, җаныем, Кыттус абзый белән Нәзифә түти балалары икәнсез. Изге, игелекле кешеләр инде. Кыттус абзыйларны әйтүем, бигрәкләр дә уңган булган кешеләр. Әти-әниләрем шәй шикәрен, кирәк яракларын әҗәткә гел шуларның таш кибетеннән алып торалар ие. Бер кайчан бер кемне кире борып чыгармадылар. Язын алсалар, бурычларын көзен түләделәр. Ярый әле безгә туктыйсы иткәнсез. Минем дә әзрәк сезгә ярдәмем тияр, саваплы булырмын, дип сөйләнде Җәмилә. Аннан соң җил килеп мич капкачын ачып, мич төбенә салынган ипиләрен карап алды. Хәзер, инде йөзе килгән, озак тормас, ипием дә пешеп чыгар дип, тиз арада самавырын яңартып, учакка тартып куелган мич авызыннан кызарып янып торган утлы күмер кузларын кыскыч белән самавыр торбасына салды. Өйдә шундый да җылы, рәхәт иде. Яңа пешкән ипи исе килә. Мич башына мен идең дә, туңган җаннарыңны җылытып, арыган тәннәреңә хәл кертеп, бөгәрләнеп ят идең. Җәмилә мич төбенә тезгән арыш ипиләрен агач көрәк белән тартып чыгарды да, сап-сары итеп юылган сәкегә җәелгән, үзе суккан кызыл шакмаклы искәтер өстенә тезеп чыкты. Ул ара җиз самавыры күңелләрне күтәреп, җырлый ук башлады. Әле Рәхмәтулла абыегыз кәнсәгә дип чыгып киткән ие. Ул инде шәйләп алды. Ипи салган чакка туры килдегез, мактап кына йөрисез икән дип, өстәлгә катыгын, майын, күкрәгенә терәп кискән кайнар ипиләрен тезеп чыкты. Капкачын тегәрҗеп белән тоткасына бәйләп куйган кырые китек чәйнеккә такта чәй салып, самавыр борыныннан кайнар су агызды да, учак астында кызарып янып торган күмер кузлары өстенә утыртты. Өйгә ипи исенә кушылып, такта чәй исе таралды. Аннан, әйдәгез әле, оялып утырмагыз, ашап эчеп утырыгыз дип, умачлы ашын бүлеп бирде. Чынаякларга чәй агызды. Аннары әзрәк ял итеп алырсыз. Калага кадәр барасы юлыгыз озын. Яңгырының да туктар исәбе юк, көне-төне ява. Бәрәңге алыр вакыт җитте ләбаса, туктаса да ярар ие. Шул рәвешле һава торышыннан зарланып алды, бөтен йөзе кунакчыллыктан балкып торган Җәмилә. Бу кичкенә генә, җыйнак кына өйдә шул кадәр рәхәт иде. Киемнәрен киптереп, тамакларын туйдырып, шәйләр эчеп җылынып алганнан соң, кичкә табагына юлга чыктылар. Инде караңгы төшеп килгәндә, йөзгә бәреп яуган яңгыр астында, тагын билгесезлеккә таба атладылар. Казан каласында яңа бистәдә яшәүче әтиләренең әшнәсе Шәйхелислам абыйлары да гаҗәп киң күңелле, ифрат та юмарт кеше булып чыкты. Арып-талып, тәмам алҗып килеп кергән яшьләргә кулыннан килгәнчә ярдәм итеп, кайсын кая эшкә урнаштырды. Габделәхәтне вокзалга, Габделкаюмны Яготный бистәсенә урам себерүче итеп, Зәкия бануны Печән базары янында аш-су пешерә торган җиргә савыт-саба юып торырга. Трак ягында бик тиз хәл итеп, барысы да калада әйбәт кенә яши башладылар. Картлар балаларының шулай тиз арада эшкә урнашып, кеше пичмагында булса да яшәп торырга урыннары табылуга
тыннары көннәре бетеп сөенделәр. Дұғаларыннан қалдырмадылар. Зәкия бануыбыз аш-су әзерли торган җиргә урнашкан. Аллаһ яраткан бәндәмне аш-су тирәсенә куярмын дип әйткән диде Котдус карт. Аллаға шөкер, балаларым Себер газапларыннан котылдылар. Андый-мондый эзләп табып бәйләнә башласалар, Махруйбикә киленнең Ташкентка киткән бер туганнары янына китеп барырлар дип, үз-үзен тынычландырды Котдус. Тик йөрәгенең чыгымчы ат кебек дулап, күкрәк турысын яндырып торуы гына картның хәлен алып, бөтен гәүдәсен авырайтып тора иде. Котдус картның төпчек кызы Зәкия бануның аш-су әзерли торган урынга эшкә урнашуы бу нәселнең аш-су осталарының юл башы булыр. Әтисе сугышка киткәндә 1 яшьлек малай булып калган Айрат Мәхмүт улы Закиров Рәсәйнең ат казанган сәүдә хезмәткәре булыр. Атаклы аш-су остасы Казан каласында бик күп ашханәләр оешмасын җитәкләп, лаеклы ялга чыгар. Сугышка бармаска дигән броне булып та, үзе теләп фронтка киткән Мәхмүт Закировның әле туарга да өлгермичә әнисенең йөрәк астында калган Роза Мәхмүт кызы озак еллар КАИ ашханәләрендә генераль директор булып, үзенең хезмәт юлын тәмамлар. Рәсәйнең атаклы аш-су остасы булыр. Аларны Татарстан мәмләкәте генә түгел, Рәсәй дә таныр. Нәселнең аш-су өлкәсендә эшләүчеләрнең эш стажы җәмгысе 500 елга җитәр. Казан каласының үзәгендә Куканга һәйкәл итеп Кукан исемле кафе салыныр. Кафе түбәсендә кояшка, көн чыгышка таба суырылып, нәселнең кушаматына әйләнгән Кукан чабар. Монысы соңыннан. Әлегә Котдус карт буларны белми. Ул балаларының Себер каторгысыннан котылып, калага барып урнаша алган ул кызларының язмышы турында уйлап, «Әлхәмдүлиллаһи, биргәнеңә мең шөкер» дип, чыгымчы ат кебек дулаган йөрәген тотып, уңган булган карчыгы Нәзифә кабарта җәеп биргән урын җир өстенә менеп ятып, тынычланып калды. Алансу Сабан туена әзерләнә. Әнә урта урамны иңләп буйлап, сөлге җыючы егетләр, балалар һәм берничә өлкән яшьтәге ир килә. Соңгылары җигүле, дугаларына кызыл башлы сөлгеләр, кыңгыраулар таккан ат арбаларында ямь-яшел чирәм өстендә утыралар. Өстенә кара кәзәки, ак җирлеккә зәңгәр су сызыклар төшкән якасыз күлмәк кигән яшь кенә егет тальян тарта. Аңа куе калын тавыш белән егетләр кушылып җырлыйлар. Сайрый былбыл, сайрый былбыл, сайрый былбыл үзәндә, сайрый былбыллар үзәндә, үзәгем өзелгәндә. Егетләргә бирү өчен кыз кыркын инде әллә кайчан ак батистка йөрәк хисләренә тулган айның көмеш нурларын тамбур хисләренә кушып, кулъяулык чигеп, бирнә сандыгына салып куйган. Дулкынланып үз куллары белән сөйгәненә бүләк бирәсе мизгелне өзелеп көтә кыз бала. Менә тиздән сөлге җыючылар аларның капка төбенә туктарлар. Әтиләре әллә кайчан бәпкә үләнле ишегалларын шәп итеп бәйләгән кайын себеркесе белән ялт иттереп себереп куйган. Хатын-кызлар кайсылары кызыл башлы сөлге, кайсылары суккан тастымал, хәлләрәкләре 2-3 метр ситсы тотып, егетләрнең үз йортларына якынлашуын көтәләр. Ат артыннан баручы малай-шалайлар тавык йомыркасы җыялар. Йомырка көрәшчеләргә эчәр өчен, хәл кертер өчен. Гармунчы туктамыйча уйный да уйный. Урамны иңләп буйлап килүче сөлге җыючылар җырлыйлар. Сандугачлар алма тешли, тешләсә дә каба алмый, минем күңелем сине эзли, эзләсә дә таба алмый. Кызларга егетләр җырларын аңа гына багышлап җырлаган сыман тоела. Мин ул син эзләгән кыз, менә якында гына дип тибә яшь кызларның йөрәге. Алла теләсә, Сабан туенда күрешербез. Әнә сөлге җыючылар Фәгыйлә карчык йорты каршына килеп туктадылар.
Капка төбе тулы халык. Хәбибулла карт үзе генә юк. Аңа туган авылына керү тыелган. Һәм Нәфисә, нәни кызчыгы белән Нәфисә юк. Шамилә армиядә. Башкалар барысы да Сабан туена төп йортка җыелганнар. Габдрахман хәлфә Зөһрәсе белән шитәнгә сөялеп, сөлге җыючыларның үзләренә якынлашуын көтә. Алар сөргеннән соң беренче тапкыр Алансуга кайттылар. Зөһрәнең кулында ак җирлеккә алсу чәчәкләр төшкән затлы тукыма. Фәгыйлә карчык баш яулыгы әзерләгән. Ә яшь киленчәк Зәйнәп бану чиккән сөлге. Шулай тиеш. Нигезгә килгән килен Сабан туена баш-башлары чигелгән сөлге яисә кызыл бизәкле сугылган татар сөлгесе бирергә тиеш. Алмалар эзәр идемлә, бауларга тезәр идем, янмаса бу йөрәккәемлә, сагынуга түзәр идем. Сагынуларга түзеп булмый икән шул. Үзәкләрне өзә икән ул туган җирне, илне, сөйгәнеңне сагыну. Зөһрәнең күзләреннән яшь ага. Әрнүле дә, шатлыклы да күз яшьләре. 11 ел буе көттеләр бу көнне. Үзәкләре өзелеп, Алансуны, әти-әниләрен, бер үзе аерылып калган 15 яшьлек кыз бала Нәфисәне сагынып яшәделәр. Салкын чишмә буйларында атлар эчерсәң иде, туган үскән җирләреңдә гомер кичерсәң иде. Ә гомерләренең иң матур яшь чаклары сөргендә, әдәм түзә алмаслык шартларда илсез җирсез яшәүчеләргә нишләргә? Шулай була күрсен. Без күргәннәрне сезләргә күрергә язмасын. Безгә дә калган гомеребезне туган үскән җирләрдә гомер итәргә язсын. Габдрахманның да күзләрендә яшь. Әти, карале. Безнең кулкан түгелмесең бу? Әнә бит аякларына ак ыек баш кигән. Тик никтер таза бу ат, дип Рәшит дугалары сөлгеләр белән бизәлгән, кыңгыраулар тагылган атка төртеп күрсәтте. Юк, улым, кукан түгел. Бу кукан нәселе. Тик кукан түгел. Уларга мак әллә кайчан эш атына әйләнде инде. Араплар гына әйттеләр малкайны. Саклый алмадык. Йылдызын да, куканның үзен дә саклый алмадык. Шулай. Алансуның затлы кешеләренең язмышын затлы аргамак та кабатлады дип уфтанып куйды күршеләре Йосыф. Күпме кешеләрне харап иттеләр. Ярый әле сез ул Тәмухтан исән-имин әйләнеп кайта алдыгыз. Ә кайтмаганнар күпме? Инде калган тормышыгыз бәхетле узсын. Сабан туй. Мәйдан гөр килә. Ир-егетләр, аллы-гөлле күлмәкләр өстеннән чиккән алъяпкычлар япкан хатын-кызлар, бала-чага язгы эшләрне тәмамлаганнан соң күңел ачалар. Әллә ничә түгәрәктә җырлы биюле уеннар, тальян моңы. Көрәш мәйданында ир-егетләр бил алыша. Әнә батырга биреләчәк, мөгезләре кыр кәҗәсе мөгезе кебек бөгәрләнеп килгән гаять зур ак тәкә. Малайлар көрәше, өлкәннәр көрәше, көрәшчеләрнең җаннары җилкенә. Кем беренче, кем кемне, кайсысы батыр калып көндәшен гөрселдәтеп аркасына салыр. Нарсы ягыннан тымырылып, җирән, кызыл, кара ташкын булып тулпарлар чаба. Тик алар арасында куккан да, йылдыз да юк. Җирнең йөрәк тибеше сыман тояк тавышлары ишетелә. Дөпе-дөпе. Дөпе-дөпе. Бу аваз кешеләрнең йөрәкләрендә дә кабатлана. Кемнең чабышкысы беренче килер? Кемнең улы башын горур тотып мәйдан түгәрәген әйләнер? Кемнең тулпары сөенеченнән Сабан туе мәйданын яңгыратып, кешнәп, кунакларга сәлам бирер? Йөрәкләр бер учка кысылган, күзләр утлы куз кебек көйри. Нарсы ягыннан тымырылып тулпарлар чаба. Ә көрәш мәйданында батырлар бил алыша. Хәрәмләшү юк, чөнки судьялар
үзләре гомерләре буе мәйдан тоткан көрәшчеләр. Әнә Шәйдулла уллары Хадиулла белән Зәйнулла бил алышалар. Ике бер туган. Әле берсе өскә чыга, әле икенчесе. Син туганмы, түгелме, анда беркемнең дә эше юк. Кем көчле, шул җиңә. Булар көрәшчеләр нәселе. Бабаларын гомер буе сабантуйлар сайын морзалар, байлар, тарантасларга утыртып алып киткәннәр дә, ике атна буе өяз буйлап сабантуйларда йөрткәннәр. Булар беркемгә дә бил бирмәгән көрәшчеләр. Баһадир гәүдәле шибәр нәсел. Гасыр буе мәйдан тоткан, сөяк тота белә торган затлы нәсел. Көрәш мәйданы көтә. Ике бер туган әле берсен, әле икенчесен гөрсөлдәтеп салып, җир тетрәтеп, яшел ширәм өстендә бил алыша. Кем батыр калыр? Кыр кәҗәсенеке кебек мөгезләре бөгәрләнеп торган алагаем зур сабантуй тәкәсе кемнең җилкәсенә салыныр? Халык дулкынланып шуны көтә. Көчләр тигез, бәйләгез! Сөлгеләрен билләренә бәйләгез, дип кычкыра халык сабырсызланып. Сабантуй мәйданында ике бер туган Шәйдуллиннар, Хадиулла белән Зәйнулла бил алыша. Нарсы ягыннан чапкан тулпарлар инде суырылып мәйданга килеп керделәр. Халык икегә бүленеп, беренче булып килгән чабышкыга юл бирде. Әнә беренче булып килгән аргамак сөенеченнән һава яңгыратып кешнәп җибәрде. Ул бүген бәхетле. Кыш буе күңеле җилкенеп көткән алышта ул беренче. Ат өстендәге малайның кояшта җилсенгән бите май кояшы кебек балкый. Мәйданга берәм-берәм суырылып тулпарлар керә. Җиңүчеләр башларын югары тотып, мәйдан түгәрәгендә әйләнәләр. Алар бәхетле, җәйге кояшта янган, тирләгән битләре кояшта елмаеп, көлеп торган малайлар горур кыяфәттә халык арасыннан әти-әниләрен күзлиләр. Улыгызны күрәсезме? Мин беренче килдем. Минем аргамак иң көчлесе, иң сылуы. Зөһрә иң соңыннан килгән атның муенына кызыл башлы сөлге бәйләде. Атның бәкәлләре ыек баш кигән сыман, ак. Күзләрендә мөлдер-мөлдер түгелергә торган яшь иде. Эй, җанашым, диде Зөһрә. Син куканның оныгымы? Аягыңа ак ыек баш кигәнсең. Нигә башыңны түбән идең? Иң соңгы булып килгәнеңә хурланасыңмы? Шулай, дөнья булгач барысы да була. Мәйдан тоткан, беренчелекне бирмәгән әби-бабаларыңны сагынып елыйсыңдыр. Нигә соң сез гарәп иленең кайнар тыгыз җилләрен, сахра далаларын ташлап, Алансуга кайтып нәселегезне бетердегез дип, аларга рәнҗисеңдер. Зөһрә моңсу күзләрендә мөлдер-мөлдер яшь тулып тамарга торган атны кочып ук алды. Юртак та моңсуланып, Зөһрәнең иңнәренә башын салды. Зөһрә үзенең дә күзләренә яшь җыелып, хәлфә янына барып басты. Камил кулында нәни кызчыгы Әминә йоклый. Зәйнәп бану кыз бала тапкач, Камил, кызыбызның исеме Әминә булсын. Себер туфрагында ятып калган кичкенә Әминәбезнең яшәлмәгән гомерен дәвам итсен дигән иде. Габдрахман хәлфә сабыйга үзе исем кушты. Дога укып колагына: "Синең исемең Әминә булыр", дип пышылдады. "Гомерең озын, бәхетле булсын, балакаем. Балакаем, апаң Әминә язмышын кабатлый күрмә." Рәшит балачак дуслары белән. Ул инде җиткән егет. Җыр биюле түгәрәк читендә биюче кызларны күзәтә. Күзе аккыш йөзгән кебек кенә биюче Сәлимәдә. Кызның кызгылт кара озын толымнарына таккан көмеш тәңкә чулпылары шыңлап-шыңлап китә. Башындагы артка чиеп бәйләгән ак батист яулыгыннан, күкрәк турыларына, итәгенә гөлчәчәкләр чигелгән алъяпкычыннан, өзелеп торган нечкә билләреннән күзен ала алмый. Кыз, сиздермәскә тырышып, озын кирфекләрен күтәреп, Рәшит ягына карап ала һәм елмая. Егеткә Сәлимәнең йөзе генә түгел,
көнбагыш чәчәге уртасындагы төрткеләр кебек сипкелләре дә йылмая сыман. Эй, җирән! Эй, кыланчык, ди Рәшит, йөрәгенең сулкылдап тибүен, рәхәт итеп кысылып куюын сизеп. Себердә чакта, үсмер егет чагында җиткән кыз Сәлимәне нәкъ шундый итеп күз алдына китергән иде. Талчыбыктай нәфис гәүдәле, кояш кебек якты йөзле итеп, шаян итеп, наян итеп. Кыз бие барыдымы, Рәшиттән бер-ике генә кеше аркылы түгәрәк читенә барып басты. Һәм егеткә карап елмайды. Рәшит бу елмаюда, язгы кояш кебек балкып елмаюда, Рәшит, син безнең бала чакны, бергә уйнап Ялантау чишмәсе буйларында тәгәрәп үскән сабый чакларны онытмадыңмы? Ә мин сине шундый сагындым дигән сүзләрне укыды. Инде үсмер чакларыннан, юк, алай гына да түгел, сабый чагыннан ук күңелендә йөрткән, язгы кояшка охшаган Сәлимә бүген күз явын алырдай гүзәл иде. Бәлки, Рәшиткә генә шулай тоелгандыр, чөнки мәхәббәт сөю утларында янган егетнең күзенә башка кызлар күренмәде. Акрын гына кузгалып китеп, кыз янына килеп басты да, Сәлимәнең бөдрәләнеп торган чигә чәчләре каплаган колагына иелеп пышылдады. Сәлимә! Исәнме, Сәлимә? Бүген кич, кояш баегач, чишмә буена кичке уенга төш, яме? Мин сине шунда көтеп торырмын, дип пышылдады. Исәнме, Рәшит? Ә син мине җирән, кил кабартма бирәм дип ирештермәссеңме соң? Дип кояш шикелле якты итеп елмайды Сәлимә. Күз күрер, диде егет әтисенә охшатып. Ялантау чишмәсе буенда шикләвек куаклары янында көтәм дип елмайып, борылып китеп барды. Икенче көнне барысы бергә бөтен гаиләләре белән җыелышып, Ялантау буена төшеп киттеләр. Сагынганнар иде. Үзәкләре өзелеп, җаннары киселеп көткәннәр иде бу көнне. Әйдәгез, диде хәлфә. Үзебезнең нигез яныннан урап узыйк әле. Нигезгә дуга кылырга кирәк. Кайттылар, минем янга килеп сәлам да бирмәделәр дип рәнҗеп ятмасын. Алар килеп җиткәндә, Галәү карт йорт каршындагы бүрәнә өстендә тәмәке тартып утыра иде. Өстенә кигән көрән күлмәге күптән юылмаган күрәсең. Кайышланып тора. Башында беләүләнеп беткән кара кәләпүш. Кырынмаган. Йөзен аппак төк баскан. Абзарда мал-туар арасында йөргәнме, аягындагы чүәге сыер тизәгенә каткан. Аяк киеме тишек. Күптән киселмәгән, саргайып каткан аяк тырнаклары иреккә чыкканга сөенгәндәй кәкрәеп торалар. Җирәнгеч бер кыяфәт. Үзенә таба атлап килүче бер төркем пөхтә итеп киенгән кешеләрне күреп, шишенке күз кабакларын күтәрә төшеп, килүчеләргә текәлде. Абдрахман күрше дип әйтимме соң? Исән-имин генә әйләнеп кайтып җиттегезме? Барыгыз да кайттыгызмы дип турып басып, кул биреп күрешәсе итте. Кайттык, әлхәмдүлиллаһи, биргәнеңә мең шөкер. Илгә кайтып йыгылдык, диде хәлфә төксе генә итеп. Ләкин кул бирмәде. Галәү һавада эленеп калган кулын кая куярга белмичә аптырады. Нигез беткән иде. Капка кыймаларга күрәсең, күптән ир кеше кулы тимәгән. Җил капка бер генә күгәнендә эленеп тора. Булдырга менә торган баскычлар ишелеп каралганнар. Ишек алды, капка төпләре күптән себерелмәгән. Йортның буяулары уңып, купшакланып, акрын искән җилдә җилфердәп тора. Кәнәфер куагы да никтер сирәкләнеп калган. Көздән кипкән ботакларын кисмәгәннәр. Алар яшел яфраклар арасыннан тырпаешып торалар. Сыерчык ясы өстендә ике чыпчык, күрәсең, балаларын очарга өйрәтәләр. Сыерчыклар оя кырмаганнар. Оялары килмешәк чыпчыкларга калган дигән уй хәлфәнең йөрәген чымырдатып үтте. Без киткәч, бу йортка сайрар кошлар да ияләнмәгән. Үз итмәгәннәр.
Зөһрәнең Себердә йылый-йылый сагынып сөйләгән сүзләре әле дә Габдрахманның колак төбендә яңгырап торалар. Эй, әтисе, сагынам да соң, Канәфер куагына кунып, яз кышларының сайравын. Илгә кайткач, без дә өй түренә Канәфер куагы утыртырбыз. Сыерчык ясы ясап куярсың. Рәхәтләнеп, куанышып сайрашсыннар әле. Балалар үстерсеннәр, аларны очарга өйрәтсеннәр. Инде бу нигез аларга ят. Тәрәзәләргә пәрдәләр дә эленмәгән. Аклы зәңгәрле тәрәзә йөзлекләренең нәкышләре кыелган, буявы кубып каралып тора. Әнә өй эченнән бер хатын-кыз килүчеләрне танырга теләп, күзләрен кыса төшеп карады һәм елмайды. Яулыгы астыннан ап-ак чәчләре бүселеп чыккан хатынның авызында бары тик 2 теше тырпайып тора иде. Нәкъ бизәкләре кыелган йөзлекләр кебек. Ни нәрсәгә дип нигезне шушы хәлгә төшердең, Ходавәндә? Қолың юкмы соң синең? Ничек кешедән уялмыйсың? Диде хәлфә. Нигез елатып ятасыз, каһәр суҡҡыр бәндәләр, дип ҡуҙғалып китте. Зөһрә сулҡылдап йылый иде. Сиңә әйтәм, әтисе, сиңә әйтәм. Бетергәннәр безнең ҡош оясы сыман йортобозны. Харап иткәннәр, фәрвайсызлар. Нигез генә түгел, әнисе. Бөтөн иле җире шулар ҡулына ҡалды бит. Күр син колхоз басуын. Үз нигезен ҡора белмәгән әдәм аҡтыҡлары илне тоталырлар дисеңме? Юҡ, нәрсә ул Ғәләүләргә кеше салып биргән йорт, ҡаралты ҡура. Үз хеҙмәте кермәгәч, игелегендә күрә алмый уланың. Әле өй эченә кереп ҡарасаң, анда нәрсәдер? Шаҡшыға, торақанға батырғаннарҙыр синең жәннәт пишмағы кебек өйөңне. Я Раббым, жан әрни, сулҡылдап жан үрсәләнә. Әйдә, ярар. Үзебезгә, балаларыбызға шундый хәлгә төшәргә язмасын. Аллаһ Сүбхәнәһү Тәғәлә балаларыбызны шушы әдәмнәр хәленә төшөрмәсен. Нәселебезнең, затлы исемебезнең дәвамчылары булсыннар. Хәлфәнең Себердә вакытта төшләренә кереп йөдәткән, жәннәт кебек шарлаҡлы, тәрәзә өлгөләре аҡлы зәңгәрлегә буялған йорты, ҡыйшайып, таралып беткән ҡапҡа ҡоймалары, төссөз, пәрдәсез тәрәзәләре белән сыҡранып, нәүмизләнеп, Ғабдрахманнар ғаиләсе артыннан ҡарап, тағын китәсең, мине кемгә ташлап китәсең дигәндәй, ыңғырашып, нәүмизләнеп озатып ҡалды. Бер яҡҡа ушҡан җил ҡапҡа лыштырҙатып, тишек шүәген сөйрәп кереп киткән Ғәләү артыннан әллә ниткән авазлар шығарып, шыңғырҙап, йыламсырап ябылды. Сыйырчыҡ ясы өҫтөндә шырҡылдашып утырған шипшыҡлар ҡурҡынышып очоп киттеләр дә, өй ҡыйығына ҡунып, томшоҡларын ҡанат асларына тығып тынып ҡалдылар. Инде элеккеге хужаларына ят иде бу нигез. Мескен иде. Яңа хужалары кебек төссөз иде. Нурсыз иде. Хәлфәнең күз алдына әтисе килеп басты. Яшьли гүр ясе булган акыллы Галимҗан әйтер иде. Улым Габдрахман, нигезне санлап, яратып яшәргә кирәк. Нигез туган туфрак ана куены кебек инде ул. Әгәр нигезеңдә кычыткан үстерсәң, әниеңне рәнҗеткән сыман булырсың. Нигезеңне карап тот. Хәлфә әтисенең шул сүзләрен яңадан ишеткәндәй булды. Әти, үзем теләп түгел бит. Нигезне мәҗбүри ташлап киттек. Безнең нигез хәзер мәркәзебез Казан каласында. Минем оныкларым шунда туачак. Аларның нигезләре шунда булыр. Ғәләү хәленә төшүдән Аллаһ сакласын. Ялантау шишмәсе шелтерәп, җырлап агып ята.
Зөһрә иреннәрен улакка куеп, тешләрне камаштырырлык салкын суны рәхәтләнеп, туйганчы эчте. Сиң әйтәм, Әминәмне тапкан көнне поезда бер тамчы суга тилмереп барганда, төшемдә шушы чишмә суын эчкән идем. Шундый рәхәт булган иде әтисе. Син дә эч әле. Балалар, күрәсезме туган як болыннарын? Чакрактау ягыннан килгән әрем исен сизәсезме? Әллә ниткән кыр чәчәкләре исләрен. Рәхмәт сиңа, Раббым, бер Аллам. Безгә илләрне күрергә насыйп иттең. Мең газаплар күреп, күпме газизләребезне, инде якын туганнарга әйләнгән дусларыбызны югалтып, илгә кайтып егылдык. Ят итмә безне, туган туфрак. Инде моннан соң ул газапларны күрергә язмасын. Ялантау чишмәсе буенда әллә ничә урында пар сандугач сайрый. Шундый матур итеп шутылдылар инде җаннарым. Чишмә җырлый-җырлый шелтерәп ага да ага. Ниләр уйлыйсың икән син, хәтер чишмәсе? 11 ел элек Фәгыйлә карчыкның канлы күлмәген синең көмештәй суыңда юганнардыр. Синең шифалы суың кызарып янып торган шәфәк төсенә кергәндер дә, бу вәхшилекне хәтеренә салып, зур суларга алып киткәндер. Кан хәтере кебек, суның да хәтере бар. Таркатылган, юкка чыгарылган бу зур нәселнең, юк, алай гына да түгел, шундый ук газапларга дучар ителгән миллионнарның авыр, хәсрәтле язмышын аккан сулар хәтерлидер. Суның да хәтере бар диләр. Рәшит кичә Ялантау чишмәсе буенда көнбагыш чәчәге кебек, кояш кебек сылу кыз Сәлимә белән очрашуын искә төшереп, йөрәгенең кичне көтеп сулкылдавын тоеп, елмаеп куйды. Тиздән кояш байыр да, алмалы киянтәсенә чиләкләрен асып, Сәлимә чишмә суына төшәр. Алар Рәшит белән җитәкләшеп тау башына менәрләр, Ялантауга ай кунганын күзәтерләр. Егет шул матур уйларыннан күңеле булып елмаеп куйды. Ләкин икенче көнне авылны дәһшәтле куркыныч хәбәр тетрәндерде. Герман сугыш ачкан. Ирләргә шушы сәгатькә Теләче военкоматына җыелырга дигән фәрман килде. Шамил инде солдат хезмәтендә булган егет, тагын 6 елдан соң гына әйләнеп кайтыр. Зәйнәп Бану кечкенә Әминәсен кочып елый-елый Камилен озатып калыр. Үзәкләре өзелеп күпме генә көтсә дә, ирен көтеп ала алмас. Калган гомерен ялгыз үткәрер. Һәм сандык төбендә саргаеп беткән Кәҗүнни хәбәрне гомере буе саклар. Йосыпов Камил Габдрахманович геройларча һәлак булды. 13 яшеннән Сталин лагерьларында газап чиккән Камиле штрафбатта беренчеләрдән булып сугышка керер. Һәм шунда миллионлаган солдатлар белән бергә юкка чыгар. Барып дуга кылыр кабере дә калмас. Зәйнәп Бануның сандыгы төбендә иренең бары бер хаты сакланыр. Хат башы, мөмкин булса яз каршы. Исәннәрмесез минем кадерлеләрдән кадерле, газизләрдән газиз хатыным Зәйнәп Бану, кызым Әминә. Мин сезгә йөрәк бәгырьләремнән өзелеп төшкән чук, күптин күп сәламнәремне юллыйм. Әти-әниемә, туганнарыма да сәламемне җиткез. Мин бүген исән сау, Ходай кушса бәлки иртәгә дә исән булырмын. Мине үлемнән бары тик безнең бер-беребезне өзелеп сөюебез генә саклыйдыр күк тыела, Зәйнәп Бану. Их, ничек матур итеп яшәп ята идек бит. Каһәр суккан Гитлер. Монда мәхшәр көне. Әгәр минем белән ул бу булса, кияүгә чык, Зәйнәп Бану. Ялгыз яшәмә. Мин синең ялгыз яшәвеңне теләмим.
Монда туфрак яна, ташлар эри, исән калып булмас. Бәхетле бул, җаным. Зинһар бәхетле була күр. Әминәбезне сакла. Менә тагын ут эченә керәм. Сезне бер күрергә тилмереп, Камилең. 1941 ел, 10 сентябрь. Бу хатны күз яшьләренә чыланып, хәрефләре танымаслык хәлгә килгән хатны Зәйнәп инде яттан белсә дә, сандык төбеннән алып, кат-кат укыр. Камил бәгърем, үзеңнең 25 яшьлек гомереңдә нәрсә генә күрдең соң син? 10 елын Себердә газап чиктең. Бары 1 ел иректә яшәп калдың. 1 ел бәхетле гомер. Шул 1 ел эчендә Борискин бистәсендә чарлаклап, тәрәзә йөзлекләрен аклы зәңгәргә буяп, Алансудагы кебек аннан да затлырак йорт салып керә алдык. Үй кыегындагы ояларында бала чыгарган сыерчыкларга сокланып карап тора торган идек. Әти-әниләр белән шөкердәшеп яши генә башлаган идек ләбаса. Инде аерылдык. Мин сине мәңге онытмам. Гомерләрем буе сиңа тугрылыклы булырмын дип, Камилен сагынып, әти-әнисе урынына күргән кайната-кайнанасы белән бергәләшеп, Әминәсен үстерер Зәйнәп бану. Рәшит 1943 елда сугышка китәр дә, орден-медальләр тагып, исән-имин әйләнеп кайтып, көнбагыш чәчәгедәй якты йөзле, кояш кебек Сәлимә белән тормыш корып җибәрер. Аннан соң сугыш арты еллары. Ачлы-туклы сугыш арты еллары. Алда тормыш яхшы булыр. Гел булай булып тормас дип тырыша-тырмаша, Советлар иле халкы якты киләчәккә, коммунизмга таба барыр. Әйе, кешене өмет яшәтә. Якты киләчәк килер. Кайчанда булса үзе теләгәнчә матур итеп яшәргә тиеш ләбаса адәм баласы. Менә тиздән, бик тиздән коммунизмга барып җитәрбез. Бар кешедә бәхетле булыр. Мохтаҗлыклар, кимсетелүләр бетәр. Әйе, тиздән матур көннәр туар. Инде коммунизм таңының шәүләсе кешеләр күңелендә алсуланып тора. Алансу авылы халкы ширәшә-ширәшә ачлы-туклы тормышта яшәп, коммунизм дигән җирдәге җәннәтне төзер. Нәфисә институттан соң Мәдинә белән Газизәне бакчадан кереп алды. Инде көн кичкә авышкан. Кояш офыкны кызыл ал нурларга төреп, баюга таба бара. Күк йөзендәге тауларга охшаган болытлар да әллә нинди моңсу, ямансу, сагышлы. Нәфисә балалар бакчасы каршындагы үрмәгелләр астындагы эскәмиягә килеп утырды да үзенең авыр уйларына чумды. Кичә Әкрамҗанның әти-әнисе кыз белән танышу, туй мәсьәләләрен хәл итү өчен Әсхәдуллаларга килделәр. Нәфисә үзен ничек тотарга белмичә аптырап бетте. Әллә ничек кенә шунда. Каушавыннан кулларын кая куярга белмичә интекте. Әкрамҗанның әтисе озын буйлы, чәчләрен пөхтәләп алдырган, кысыграк күзле 45 яшьләр тирәсендәге ир-ат. Кечкенә кара күзләре ничектер Нәфисәне бораулап карыйлар. Затлы итеп Европача киенгән. Әнисе исә кыска буйлы юантык хатын. Авызы тулы алтын теш, гел ялмаеп көлеп кенә тора. Нигә бу хатын авызына шул тиклем тимер тутырды икән? Тешләре сызлап интектергәннәрдер инде. Тик торганда үз тешләрен суыртмас иде дип уйлап куйды Нәфисә. Үзбәк хатыннарының күбесенең үз тешләрен игәүләп, алтын яисә сары тимер тешләр куйдырганына ул булай да аптырап йөри иде. Менә инде булачак кайнанасының да авызы тулы сары алтын. Әллә алтыннарын, байлыгын күрсәтер өчен, әллә хылкы шундый, булачак кайнана кирәксә кирәкмәсә дә гел ялмаеп тора.
Әсхәдулла кырыенда бөтерелгән 2 кыз баланы күргәч, Бахур Нәфисәгә карады да кырыскына итеп: "Бу кызларның кайсысы синеке?" дип, үзбәкчәләп сорап куйды. Булай гына сүз булмаганда сүз булсын дип сораган кебек. Нәфисә сискәнеп китте. Йөзенә ут капты. Ләкин дәшмәде. Аның өчен профессор урысчалап җавап бирде. "Азиза – дочь Нафисы, а Мадина – это моя внучка. Они прекрасные девочки. Одна на другую очень похожи, как близняшки", диде Бахур. "Они двоюродные сестры. Для меня обе любимые родные внучки. Азиза очень смышленая, умная девочка. Обе нынче пойдут учиться в 1 класс. Хотя Азизе еще только 6 лет. Мы не хотим их разлучать. Они с рождения вместе. Ведь муж Нафисы умер. А может, Азиза тоже будет жить у вас? Им вместе будет комфортнее?" дип, Бахур Әсхәдуллага күтәрелеп карады. Нәфисәнең йөрәге дерт итеп китте. Димәк, булачак кайната Нәфисәнең баласын кабул итмәячәк. Улының балалы хатын алуына каршы булачак. Югыйсә, Әкрәмҗан үз теле белән әйтте: "Әти белән әни ризалаштылар, мин синең кызыңны үз кызым итеп кабул итәм", диде. Нәфисә башын күтәреп, яшь тулы күзләрен Әкрәмҗанга төбәде. Әкрәмҗан әтисеннән мондый сүз көтмәгән иде күрәсең. Йөзеннән әллә нинди шомлы күләгә йөгереп үткән сыман тоелды. "Ата, юк. Азиза минем кызым булачак. Ул безнең белән яшәячәк. Без бу турыда сөйләштек бит инде", дип, әтисенә төксе генә итеп каршы төште. Аннан соң Нәфисәгә борылып: "Нәфисә, син бер дә борчылма. Без синең белән кызыбыз Азиза белән бик бәхетле булырбыз. Мин сине дә, Азизәне дә бер бөтен итеп яратам. Ата бу сүзләрне ялгыш әйтте. Ничек инде син кызыңны калдырып китәсең?" ди. "Юк, юк. Азиза безнең белән яшәячәк." Әсхәдулла да Бахурның бу сүзләреннән каушап калган иде күрәсең. Ничектер уңайсызланып Нәфисәгә карады да: "Сез, Бахур, ни турында сөйлисез? Ана кеше баласын калдырып китә алыр дисезме? Нәфисәме үзенең бәхетле тормышын кырыр өчен җаныннан да артык күргән газиз кызын калдырып китә? Минем шәхсән үзем өчен Азизәдән аерылу бик авыр булачак. Чөнки менә инде 6 ел буе алар оныгым Мәдинә белән икесе бер сабакта үскән гөлчәчәкләр кебек. Без кызым Римма белән кызларның икесен дә үстерер идек. Тик Азизәне әнисеннән аеру мөмкин эш түгел", дип тынып калды. Өйдә тынлык урнашты. Бары тик идәннән түшәмгә тия язган сәгать теленең генә келт-келт итеп йөргәне ишетелә. Бу тавыш никтер Нәфисәнең чигәсенә бәрә. "Минем баламны артык кашык итеп күрәләр. Үзе шундый зур урында, партия органнарында түрә булып эшли. Ана кеше баласын калдырып китеп, үз тормышын кыра алыр дип уйлый күрәсең бу адәм. Юк инде, мәңге ир заты күрмәсә дә, Нәфисә бу эшне эшли алмаячак. Аның Газизәсе гомерләре буена үзе исән булганда гел әнисе янында булачак." Тынлыкны Бахур бозды. "Мин бит Азизә безгә артык кашык булыр дип әйтмим. Йортыбыз зур, болын кадәр. Бер кечкенә генә кызчык сыяр", дип, үзенең тагын ялгышрак сүз әйтүен сизепме, төртелеп калды. Моңарчы бер сүзгә дә кушылмыйча ире янәшәсендә елмаеп утырган алтын тешле хатын килеп туган хәлне йомшартырга теләп: "Юк, юк, сез һич кайгырмагыз. Без Нәфисәне дә, кызын да үз балаларыбыз урынына күрербез. Азизәгә безнең тарафтан караңгы чырай булмас", дип, уңайсызланыпмы, куркыпмы иренә күтәрелеп карады. Бу караштан "Син дә минем сүземне куәтләп, җөпләп куй инде" дигән үтенеч сүзләрен укыды Нәфисә. Бахур дәшмәде. Әкрәмҗан исә Нәфисәгә күтәрелеп карады да: "Теманы үзгәртегез әле. Бу мәсьәлә күптән хәл ителгән бит инде.
Әгәр Азизә сезнең өчен артык булса, без өчебез генә яшәячәкбез. Без монда туй турында сөйләшергә килдек дип, әти-әнисенә башка сүз әйтергә урын калдырмады. Ә сез әллә кайчан хәл ителгән мәсьәләне кузгатып, ямьле көннең ямен бозасыз. Азиза будет моей родной дочерью дип, урысчалап өстәп куйды. Кич буе туйга ничә кеше чакырылачак, дәрәҗәле урында эшләүчеләр ничә кеше булачак, чыгымнар күпме булыр һәм башка шундый мәсьәләләрне хәл иттеләр. Нәфисә сүзгә кушылмыйча гына үз уйларына батып утыруында булды. Әйтерсең сүз аның язмышы, тиздән үзенең ир хатыны булачагы. Бу өстәл артында утыручы кәттә ир белән Нәфисә каршында авызы тулы алтын тешләрен балкытып елмаеп утыручы юантык хатын Нәфисәнең кайната-кайнанасы буласы түгел. Бу сөйләшү Нәфисә өчен ниндидер бөтенләй дә ят хатын хакында бара. Әкрамҗан Нәфисәнең уйларын укыган кебек. Нәфисә, без синең белән туй күлмәкләре, балдаклар алу көнен билгелик әле. Минем укыту графигы тыгыз. Син нигәдер бер сүзгә дә катнашмыйча тын гына утырасың. Мин сезгә бүген бер сүз дә әйтә алмыйм. Тик шуны аңлагыз. Баламнан башка гомеремне күз алдына да китерә алмыйм. Сез никтер әңгәмәне шуннан башладыгыз. Улыгызның балалы хатынга өйләнүенә каршы булсагыз, мин башта туй турында сөйләшкәнче, шул турыда сөйләшү яхшырак булыр дип уйлыйм. Ә сезнең өчен бердән-бер улыгыз ничек кадерле булса, миңа да кызым шундый ук газиз. Әкрамҗанның битләренә ут капкандай булды. Нәфисә, Нәфисә, дип кабатлады ул. Без икәү синең белән барысын да хәл иттек бит инде. Әтинең ялгыш әйткән сүзләренә үпкәли күрмә. Барысы да яхшы булыр. Азизәгә чын әти булырмын. Мин сиңа вәгъдә бирәм. Аңа да әтисез кыен бит, Нәфисә, дип туктап калды. Әкрамҗанның күзләрендә шул кадәр гаҗизлек иде. Нәфисәнең йөрәген егетне кызгану хисе телеп үтте. Әкрамҗан, мин бит сиңа кияүгә чыкмыйм дип әйтмәдем. Ашыктырмагыз гына дидем. Туйны соңгаракка калдырыйк. Бу бит уйламый гына эшләнә торган эш түгел. Үзең беләсең, ялгызым гына түгел бит мин. Балам бар. Иң башта мин аңа барысын да аңлатырга тиеш. Синең турыңда, кайдадыр машиналар, поездлар йөрми торган еракларда яшәп ятучы әтисенең кинәт кенә пәйда булуы турында балага аңлатырга тиеш. Кич буе озак утырдылар, ләкин сүзләре ялганмады. Нәфисәгә Әсхадулланың да никтер күңеле кителгән кебегрәк тоелды. Кунакларны заткач та шактый вакыт сүзсез утырдылар. Бахорның эчелмәгән чәе өстенә кыңгырт элпә капланып суынган. Аның җаныңны тишеп, быраулап керердәй авыр күз карашын Нәфисә әле дә тоя. Һәм ничектер җаны өшеп тора иде. Кызларның җыенып чыкканын көтеп утырган Нәфисә менә шул кич турында уйлады. Кызы Газизәне артык күрәчәкләр. Әлегә ул баланы Әкрамҗан яратачакмын, чын әти булачакмын дип вәгъдәләр бирә. Тик гомер бит гел шатлыклардан, сөенечләрдән генә тормый. Әтисе әйтмешли, әдәм баласы көтелмәгән, тормышта очрый торган төрле кыенлыкларга да әзер булырга тиеш. Әкрамҗан белән уртак балалары тугач, Газизәне какмаслармы? Булачак иренең әти-әнисенең баласына булган карашын Нәфисә инде тойды, аңлады. Һәм аның җанын бер уй өтте. Газизәне Әкрамҗанның әти-әнисе бер кайчан да кабул итмәячәкләр. Алар Нәфисәне дә өнәмиләр. Чөнки алар улларын әшнәләренең кызы белән кавыштырырга әллә кайчан, әле Әкрамҗан бала вакытта ук килешеп куйганнар. Вәгъдәләр бирешкәннәр. Нәфисәнең кулын сорап килүләре дә улларын югалтудан куркып кына. Әкрамҗанның әгәр Нәфисәгә өйләнергә рөхсәт итмәсәгез, чыгып китәм дигән сүзләреннән соң гына икәнен хатын сизә. Эштән генә миңа рәнҗиләрдер дип уйлый Нәфисә. Кайлардан гына килеп чыкты бу балалы татар хатыны дип язмышларыннан зарланалардыр.
Чөнки һәрбер ата-ана баласына бәхет тели. Ә монда уллары балалы татар хатынына өйләнергә җыена. Бер нинди калымсыз. Дус ишләре туганнары ни әйтер? Тибенгәндә тиңең белән тибеш дигәннәр борынгылар. Нинди тиң булсын инде Нәфисә, әле бер мәртәбәдә өйләнмәгән, әти-әнисенә бердән-бер ул булган Әкрәмҗанга. Тиң түгел әлбәттә. Улларның балалы татар хатынын яратуына әти-әнисе гаепле түгел бит. Җаныңны быраулап тишеп керердәй авыр карашлы Бахор әкә белән алтын тешле, гел елмаеп торучы Нәзирәне кызганып куйды. Ә Нәфисә үзе бәхетле булырмы соң? Профессор Әсхәдулла: Нәфисә, үзең турында гына түгел, балаңның бәхете турында да уйла. Сиңа кызың турында да уйларга кирәк дип киңәш бирә. Нәфисә уйламый кызы турында. Һәрбер ана кебек ул да баласының киләчәген кайгырта. Газизәсе әтисез кимсенеп үсмәсенгә Әкрәмҗанга кияүгә чыгам дип өметләндерде. Ә кичә Бахор әкә: «А может, Азиза тоже будет жить у вас? Кызыңны Әсхәдуллаларда гына калдырып китәсеңме?» ди. Ничек Нәфисә Газизәсен калдырып китә алсын ди? Ул бит аны балалар йортында да калдырмады. Гомеренең иң авыр, иң хурлыклы вакытында да ташламады. Бүген шуңа сөенеп бетә алмый. Балакаем, ник бу дөньяларга шундый артык булып яралдың соң син? Синең әтиеңнең дә кем икәнен белмим. Йөрәк астымда 9 ай йөрткәндә дә тууга аклык аланындагы Сиддиқа чишмәсендә батырып үтерәм дип, синнән котылырга җай эзләдем. Инде бу хурлыкларны, көчләүләрне онытырга дип күпме генә тырышсам да, кара сакалың үзеңә гел ияреп йөри күрәсең. Мин бит сине өзелепләр яратам, кызым. Ә сине калдырып китәргә кушалар. Үзләре дә балалар үстергән кешеләр баса. Курыкма, кызым. Мин сине бер кайчанда бер кемгә дә рәнҗеттермәм. Мин синең фәрештәң, дип уйлый Нәфисә, кызының ышына-ышына, як-якларын йөзем агачлары каплаган сукмак буйлап, үзенә таба йөгереп килгәнен күреп. Кызы нигәдер үзе генә килеп Нәфисәгә сарылды. Кара чәчләрен үзбәк кызларыныкы кебек итеп, әллә ничә вак-вак толымнарга үреп, башына үзбәк түбәтәе кигән кызчыгы күбәләк кебек матур, гүзәл иде. Ие, без бүген бакчада доктор булып уйнадык. Мин авыру балаларга укол кададым. Алар шунда ук терелделәр. Ә Мәдинә теш врачы булды. Барысының да тешләрен дәвалады. Шундый рәхәт булды әнием. Әнә Мәдинә дә килә. Хәзер өйгә кайтабыз да баба белән күлгә аккышлар ашатырга барабыз. Алар шундый матурлар, үзләре аппак, муеннары озын, 2 аккыш күлдә төнбоеклар арасында рәхәтләнеп йөзеп йөриләр. Ярар, кызым, барырсыз. Минем дә имтиханнарга әзерләнәсем бар. Сез бабагыз белән аккыш күленә барырсыз, ди Нәфисә, үзенә килеп йылышкан Газизәне кычып. Балалар бер-берсе белән куыша-куыша аллея буйлап чабып киттеләр. Бәхетле була күрегез, диде Нәфисә, уйнак тайлар кебек чабышкан балаларга карап. Әдәм баласы җиргә бәхетле булыр өчен туа, һәм һәрбер ата-ана үз баласына бәхет тели, иманлы булып үсүен тели. Әсхәдулла да әнә Нәфисәгә: Әкрәмҗан балаңа әти булыр. Аңа кияүгә чыксаң, Әзизәнең бәхете булачак, ди. Ә Нәфисә үзе, аның да бит бик бәхетле буласы килә. Яраткан, өзелеп сөйгән кешесе белән пар аккышлар кебек яшисе килә. Әкрәмҗанга ияләнерсең имеш. Ирең яхшы кеше булса, байлык ялаштыра, хәерчелек талаштыра ул имеш. Ә йөрәкне нишләтәсе? Сөю көтеп сулкылдап торган Нәфисәнең теткәләнеп беткән яралы йөрәген нишләтергә? Солтан Гәрәйне ничек онытырга? Я Раббым, кайчанда булса оныталырмын микән мин сине, Солтан Гәрәй? Гомерем буйларына онытылмаслык бер яра булып, сулкылдап, йөрәкне әрнетеп торырсың микән? Мин бит үзем дә ихтиярсыздан ир егетләр арасыннан сиңа охшаганнарын күзлим.
Тик синдәйләрне очратканым юк. Ә йөрәк сине эзли. Ничек яшәргә? Әкрам җанга ни дип җавап бирергә? Нәфисә акрын адымнар белән кызлар артыннан атлады. Бабай, бу елганы нигә Шәкүр карак елгасы дип атаганнар? Ул карак булганмы? Ат карагы булган ул, кызым. Ул атларның телен белгән имеш дип сөйлиләр иде. Дөрес булса. Шәкүр исемле бу әдәм атлар янына килә дә, алар белән серләшеп, 7 кат йозак астында булсалар да, урлап алып чыгып китә икән. Хуҗалары күпме генә сакламасыннар, атларын алып чыгып китүләрен сизмичә дә калалар ди. Тик бу ат карагы ярлыларның атларын урламаган, ә байларныкын гына алып китә торган булган. Эй, бабай, барыбер кеше әйберенә тияргә ярамый инде ул. Бай булса да, ярлы булса да. Шулай, елан. Бер кайчанда кеше әйберенә тияргә ярамый. Маңгай тиреңне түгеп тапкан мал гына кадерле була, алан. Хәләл көчең белән тапкан мал гына бәрәкәтле була. Намусыңа хыянәт итмичә яшәүгә ни җитә? Кеше алдында да йөзең ак. Ә мәңгелектә андый урлашкан, кеше хакына кергән әдәмнәргә җәза бик каты булачак ди. Әгәр ятимнәр хакын ашасаң, кеше ите ашаган күк буласың икән. Менә шулай, олан. Тыелганнарыннан тыелып, намус белән яшәү ару. Җәйнең шиллә иртәсендә онык белән бабай Шәкүр карак елгасына пишән чабарга баралар. Бабай иртәнге чык кипкәнче пишән һәйбәт чабыла дип, иртән иртүк оныгын уятып, пишән тетәргә алып бара. Таң йокысы татлы булса да, бабасы әйткәч уяна онык. Пишән чабып тетеп арыгач, елга буенда үскән гөләп куаклары төбенә утырып, хәл җыеп алалар. Кыз җәйге кояшта янып каралган йөзен, күзләрен күккә төбәп тынып кала. Күктә ара-тирәгенә йөзеп барган болытларга сокланып, чикерткәләр чурлавын, гөләп куагына кунып сайраган сандугач тавышына кушылып, башка кошларның җырлаганын тыңлый кыз бала. Бабасы үзе белән алып килгән ару тастымалын ямь-яшел пишән өстенә җәя дә намаз укый. Илаһым, ният кылдым өйлә намазын укымакка, йөземне юнәлдердем кыйбла тарафына. Бабасының тавышы моңлы, калын, куе тавыш. Кышлар моңына кушылып, йөрәкләрне тетрәндерә торган, җаннарны айкап, әллә кайларга, ерак-еракларга алып китә торган бу аһәң кызның уйларын еракка, зәңгәр күкләргә, юганда гына түгел, тагын да еракка, үзе дә белмәгән, ләкин күңеле белән тыйымлаган, җаны тәне белән тойган якларга алып китә. Гел шулай. Әби бабаларына ураза айында кунакка барганда да, алар сәхәр ашаганда торып, җизләгәнгә куелган җиз кумганнан су куенып аруланганнарын күзәтә. Әбисенең акрын гына, булай гына ачулануына исе китмичә, 3 аяклы чаяк астына ут элендереп манный боткасы пешергәнен, сары майда гына чыжылдатып күкәй куырып алганын күзләрен тутырып карап тора. Бабасы: «Кызымдырла, сәхәр ашарга торып утырган бит ул. Таң йокыларын калдырып торып утырган лабаса» дип, тәлинкәгә ботка сала да, уртасын чокырлап, бер бал кашыгы сары май куя. Гәрәбәдәй сары майның ботка өстендә эреп агуы ошый кызга. Игә шундый да хуш ис тарала инде. Аннан соң ботка кырыена бераз куырылган йомырка куйгач, кыз бал кашыгы белән ботка ашый. Әбисе тагын яратып кына битәрләп ала. Суң әҗәт кана, пир суккыры. Нәрсәгә дип таң тишегеннән торып утырасыңдыр? Рәхәтләнеп йокласаң ни була? Сүз әйтмә балага, колагына Коръән аятләре кирсен, иман кирсен. Нәрсә дип оланга кагыласың? Көн сайын шулай безнең белән сәхәр ашарга тор, кызым. Аллаһ Тәгалә сиңа да ураза тоткан әҗерен бирер. Кыз боткасын ашап бетереп, урынына барып ята да, бабасы белән әбисенең аллы-артлы басып намаз укыганнарын тыңлый.
Әшһәдә ла илаһа илляллаһ, әшһәдә анна илаһа илляллаһ. Иге әллә ниткән тынычлык, җан тынычлыгы иңә. Әбисе белән бабасы гына түгел, тагын кемдер күзгә күренми торган илаһи бер зат хәүф-хәтәрдән, караңгы төннәрдә бабасы зур кулы белән каплап, керосин исе таратып, җиделе лампаны өреп сүндергәннән соң, сәке асларыннан туктаусыз чикерткә урлап утырган мич астында караңгыда качып яткан нәрсәдер дә куркытмый кызны. Кемдер бар, кызны кемдер саклаячак, кемдер гомере буена аны озата барачак. Бабасы әйтмешли, иманлы кеше Аллаһының яраткан бәндәсе сабыр итә белсә, кеше рәнҗетмәсә, зур гынахлар кылмаса, аңа бер кайчанда кара көннәр килмәс. Чөнки ул Ходай Тәгаләнең яклавында булачак. Тик ни өчен мәктәптә динне агу диләр? Әби бабасы намазларын да качапса гына укыйлар, ураза тоталар. Картлар һәр җомга сайын, дини бәйрәмнәр сайын җыелып намаз укыйлар. Әнә бабасы, кызым мәктәпкә баргач, әби белән бабай ураза тоталар, намаз укыйлар дип әйтә күрмә дип кисәтеп куйды. Әтисе мәктәптә Алла юк, дин агу дип өйрәтә дә, бабаларына килгәч, әйдә бабай бер дога дип кулын күтәреп дога кыла. Әнисе Корбан ураза гаетләрендә игә таба исе чыгарырга кирәк дип, алтын сыман кыймакларын каз майы белән майлап, тау хәтле итеп иеп куя. Дини бәйрәмнәрдә кыймак пешергәндә, мич каршында җил-җил эшләп йөргән әнисенең бит урталары алланып, йөзенә бер илаһи нур куна. Аның бер туктаусыз бисмиллах дип әйтеп, Аллаһыга, үзенә шуның кадәр бәхет, бәрәкәтле тормыш, итәк тутырып балалар, бәрәңге уып кушкан булса да авыз тутырып ипи биргәненә рәхмәт укый әнисе. Иртән мәктәпкә барып класс бүлмәсенә кергәч, әнисе икенче төрлегә өйләнә дә куя. Балалар, дини бәйрәмнәрдә безнең кыймак пешерүебез турында кешегә әйтә күрмәгез дип, үз балаларын кисәтеп куя. Ятим Сәйетнең ураза тотканын белгән укытучылар малайның көчләп авызын ачтырып су салалар. Әнисе бер кайчан да ул эшне эшләми. Елап бер читтә басып торган ятим малайның янына килеп, бер сүз дә әйтмичә, башыннан сыйпап уза. Менә шуларга гаҗәпләнә кыз. Бабалары ураза тотканнан, намаз укыганнан кемгә зыян? Инде менә бабасы илә намазын укып бетерде дә, гөләп агачы төбенә тастымал җәеп, өйдән алып килгән тәгамнәрне тезде. Бабай, ник әти белән әни мәктәптә безгә Алла юк дип өйрәтәләр? Өйдә гел бисмиллах әйтеп, Аллага шөкер дип сөйләшәләр ул. Ялганларга ярамый ич. Аларның башка чаралары юк, улан. Моны син аңлап бетерә алмыйсың. Акылың яшәле синең. Үскәч аңларсың. Эй сене, әни дә шулай ди, син дә кайчан үсәм дияле мин? Минем бүген беләсем килә. Барыгыз да үскәч дисез. Ник ураза тоткан өчен Сәйетнең авызына көчләп су салалар? Аннан кемгә зыян? Ни өчен аны елаталар? Ул былай да ятим. Әтисе дә, әнисе дә юк бит аның. Шундый жәллим мин Сәйетне. Кызым, мин сиңа ниләр генә әйтим соң? Шундый дөнья бу. Бер кем дә аңлый алмый торган гаҗәеп аңлаешсыз дөнья. Артык сүз сөйләшергә ярамый, улан. Алла сакласын. Берәрсе кәнсәгә барып элекләсә, өтөрмәнгә ябып куярлар. Сак була күрегез. Бабасы Шәкүр Карак елгасының текә ярында күз күреме җирдә пакус пешән чабып куйган. Кыз тетеп бетерә алмаган җирләрен бабасы белән икәү тетеп баралар. Аяк асларында кып-кызыл җир җиләкләре сытылып кала. Эх, ди бабасы. Кыш көне буларны күзгә кырып салырга да таба алмыйсың инде. Кара син буларны. Бармак башы хәтлеләре бар бит. Хәзер пешән өстендә җыеп, как кыеп киптереп куярга кирәк тә бит. Кышка ишегезгә әзрәк витамин керер иде. Вакыты юк шул. Тәүлегенә 28 сәгать булса да крестьянга җитмәс иде.
Таякка эшләп йөрибез бит, таякка. Бер тиен акча алмый колхозчы. Көне-төн шул Сәвиткә билбегә бездә. Кайткач өйдәге мал-туары көтеп тора. Пишәнен дә кашып-пысып куак төпләреннән, елга ярларыннан интегә-интегә эзләргә кирәк. Ник ул Сәвит дигәннәре үзенең колхозчысын әзрәк якламый икән? Бала-чага басудан җыеп кайткан чүп үләнен дә фермага илтеп бушаттыралар рәхмәт яугырлары. Балалар кача-пыса нәни куллары белән колхоз басуының чүбен утыйлар. Ә бригадирлар аларның уфалла тәгәрмәчләрен салдырып алып калалар. Ул сабыйлар Америкадан килмәгән ләбаса. Шул ук коммунизм төзүче Совет иленең уллары кызлары. Белмим, бабасы бу сүзләрне оныгына әйтә, белмим, үзе белән үзе сөйләшә. Кыз аңлый алмый. Бабасына артык сорау бирергә дә курка. Чөнки бабасы күп сөйләшкәнне яратмый. Әйдә, кызым, ди Габделхәй. Арыгансыңдыр, кайтыйк. Минем дә бүген кәефем юк. Чалгы белән тырмасын икесен бергә бәйләп, калган ризыкны тастымалга төйнәп, тырма башына элә дә, иңенә салып, тузанлы юл буйлап атлыйлар онык белән бабай. Калган ипи, өйдә калган оныкларга куян күчтәнәче. Кыз ниһаять өйгә кайтуларына сөенеп, сикерә атлый бабасына иярә. Бабасы әллә ниткән моңлы җыр көйли. Кара дагынай урман, караңгы төн, яхшы атлар кирәкләй узарга. Әйе, ат булса шәп булыр ие, ди тәмам хәлдән тайган кыз. Әле басу капкасын атлап керергә дә шактый ара бар. Инде аякларның тәмам җигәре беткән. Бабасы бер атлаганны 3 тапкыр атлый кыз. Кояш кыздыра, үлеп эчәсе килә. Өйгә кайткач бер чиләк су эчәрмен дип тәгаенләп куя. Бабасы үзенең зур куллары белән оныгын җитәкләп ала. Иртүк әтәчләр белән бергә уяндың. Йокың да туймагандыр. Арыдыңмы, олан, ди. Кайткач ял итәрсең, яме? Арып кайткач йокы шундый да тәмле була ул. Юк, дип суза кыз. Бер тамчы да арымадым, бабай. Тик тузан гына аякны пешерә. Булай бер дә арымадым әле мин, бабай. Иртәгә дә пишән тетәргә мине алып барырсың, яме? Ярар, иртәгә җәүдә табыйың машина белән менгерәм, диде. Чынлапмы? Бабай, сәгать ничәдә? Шык кипкәч, кызым. Пишән тетәргә иртәнге шык кипкәч барырга кирәк. Иртәрәк кузгалырбыз. Берәр җамаяк җиләк тә җыеп алырбыз. Син дә савыт алып мен, эне сеңелләреңә җиләк җыярсың. Ярар, бабай, түлке мине калдыра күрмә, җәме? Басу капкасы янына килеп җиткәндә, шәрелдәп, чат-чат итеп ике хатын кычкырышкан тавышка сискәнеп китте кыз. Бик матур уйлар уйлап бара иде югыйсә. Чит-читләренә яшел чирәм үскән тузанлы юлдан барып, сайрар кышлар моңына кыйынып, җанына мөлдер-мөлдер итеп тулган хыялларыннан айнып китте. Ник синең тавыкларың ям-яшел чирәмне пычратып, безнең капка төбендә тырманалар ул, Үзеңнең капка төбең юкмы ни? Эт җан син. Кеше санлый торган күршеләргә тап булмадым. Билләһи газим. Башың биткере. Бәдбәхет, дип шәрелде юан хатын. Мин аларның аякларыннан бәйләп куйыммы ни соң? Алар бит кәҗә түгел, ләбаса. Тавык бит ул. Сезнең кәҗәгездә бер көнне безнең бәрәңге бакчасын аерылы тояклары белән бутарлап чыкканы. Мин сиңа анда да бер сүз әйтмәдем, ләбаса. Үзең кем соң син, Шәрәфи килене дигәчтә? Бик масайма. Хәзер ирләребез кайтты. Мутыйгуллага әйтеп иманыңны укыттырам, бел аны. Ирем эштән генә кайтсын. Ирләребез сугышта вакытта яклаучыбыз булмагач, кайнатаң җилеккә төште. Инде хәзер син. Хәзер Алланың биргәненә 1000 шөкер. Ирләребез кайтты. Аягын яу кырында калдырып булса да Мутыйгуллам кайтты. Юан хатын шунда артын Мәфтухага каратып күлмәк итәген күтәрде дә, шап-шып итеп арт ягына сугып алды. Мә сиңа, Мутыйкка әйтәм имеш. Синең аксак иреңнән куркырдай күлмәгем күптән тузган.
Минем ирем аягын яу кырында, сугышта калдырып кайтты. Синең кайнатаң кебек тыл күсесе булып качып ятмады, ди күзләренә яшь тыгылган Мәфтуха. Шәрәфи килене китте тезеп. Габделхәй тфу дип төкереп куйды. Ятсызлар. Бу Шәрәфинең килене дә үзенә охшап килгән тагын. Бөтен дөньяга рисвай булып нишлиләр бит. Җир йотар әле үзләрен. Ничек бу дәҗҗал хатыннар белән ирләре тора икән, рәхмәт яугырлары дип узып китте дә, кисәк кенә оныгын туктатты. Кызым, әйләнеп кара әле бу тамашага. Шаккаткыч хәл бит бу. Кеше шанмаслык хәл. Ошыймы сиңа бу театр? Менә күр. Күрше белән күрше талаша. Теге дөньяга баргач, күршең белән ничек яшәдең дип сорарлар икән. Күрше кеше туганыңнан да якын булырга тиеш. Буларны күр. Синең тавыгың минем капка төбендә тырмана имеш. Тырманса суң. Шуңа күрә дә тавык инде ул. Колагыңа киртләп куй, олан. Кеше сиңа кычкыра дип, син дә җикеренмә. Югыйсә син дә шул кеше дәрәҗәсенә төшәчәксең. Нәкъ менә шушы хатыннар дәрәҗәсенә. Ишетсен колагың, минем бу киңәшләремне онытасы булма. Намусыңны бер югалтсаң, син аны күп мәзләсәң дә таба алмассың, кызым. Намус ул аклы күлмәк түгел, пычранса юармында агарыр димә. Сүзне сөйләгәнче башта уйларга кирәк. Шуның өчен дә Аллаһ Тәгалә телне 2 катлы капка артына бикләп куйган. Ләкин әле алай да тыйып бетер алмаган. Сак булырга кирәк, олан, сак булырга. Тән ярасы онытыла, тел ярасы онытылмый. Яман сүз кеше үтерә. Дәрәҗәңне төшерергә ярамый. Ярар, ди онык, дәрәҗә сүзенең ни икәнен аңлап бетерә алмаса да, бабасының акыллы ир картының гел дөрес сүз генә сөйләвенә ышанып. Кычкырмам, бабай. Үскәч әллә нинди дәрәҗәле эшләрдә эшли башлагач та, күлмәген күтәреп, арт як шәрифләрен күршесе Мәфтухага шап-шоп итеп сугып күрсәткән юан хатынның тузанга каткан, элек зәңгәр булып та, төсе уңып соры төскә кергән, бер балагының подмискасы булмау сәбәпле тезенә хәтле төшеп торган рейтузы күз алдыннан китмәс. Һәм бабасының үткер очлы күзләре белән оныгына карап, кеше сиңа тавыш күтәрә дип, аңа каршы син дә кычкырма, кызым. Югыйсә син дә шул кеше дәрәҗәсенә төшәрсең. Кешегә авыр сүз әйтәсең булса, иртәгә әйтәм диген. Иртәгә син ул сүзне мәңгегә әйтмәячәксең. Аң бул, бала. Кеше рәнҗетмичә яшәргә өйрән. Кеше баласын рәнҗетә күрмә. Безнең барыбызны да Аллаһ Тәгалә бер итеп яраткан. Җир йөзендәге барлык адәм балалары ак тәнлеме ул, сары тәнлеме, кара тәнлеме, аларның барысында да бер төсле кан ага. Кызыл кан. Әле кара, сары тәнле кешеләрне күреп карамаган онык, әнә теге кәнсә пичмагына элеп куйган байрак төслеме, дип сорый. Юк, кызым, кызыллыкка кызыл. Тик кәнсә пичмагына элеп куйган кызыл байрак кебек түгел. Үскәч аңларсың әле, олан, ул байракның төсе икенче төрле кызыл. Мин сиңа әлегә әйтми торам, яме? Вакыты килер, әле бу кызыллык турында сез кычкырып, мәйданнарга басып сөйләрсез. Шулай булсын. Шулай гына була күрсен, олан. Мин аның шулай буласына ышанам. Аны кызыл байрак төсе белән кызыл кан төсенең айырмасын аңлар дәрәҗәдә түгел. Ләкин белә. Бабасы барысын да белә. Кайчан да булса, ни дә булса үзгәрәчәк. Бәлки кызның әти-әнисе өйдә бер төрле,
Мәктәптә икенче төрле сөйләшми башларлар. Бәлки, әби бабасы җомга намазларын таш келәттә яисә зират артында, Кыйгасар елгасы ярындагы гөләп куаклары арасында качып укымаслар. Бәлки, улын сөннәткә утырткан әтисе Шамилне кәнсәләргә чакыртып, партбилетыңны алабыз дип сүкмәсләр. Ярый әле әтисе ялганлап котылды. Иптәшләр, мин белми дә калдым. Әби белән бабай мин теләчедә вакытта авылга сөннәтче бабай килгәч, минем газиз улымны хараплар гына иткәннәр. Мин кайтканда озын күлмәк киеп урын өстендә ята иде балакаем. Нәрсә ул сөннәтче бабайга? Улым, мин сиңа хәзер озыныштан тегәргә үлчәмеңне генә алам дигәндә, шык кына итеп улымны харап итеп, кискән урынына утын череге сибеп, садакасын алып кайтып киткән. Бу хәлләрне әнисенең җиделе лампа яктысында дәфтәр тикшереп утырганда, балалары йоклыймы юкмы дип кеше якка кереп карап чыкканнан соң, партком секретаре булып эшләүче әтисе белән сөйләшүеннән ишетте кыз. Ул бу вакытта йокламаган иде. Йоклаганга салышып кына ята иде. Әйе, Шамил Муратов төшеп калганнардан түгел. Үзе үк оештырган бу ситуациядән менә шулай котылган. Улымның мәктәпкә барасы елы, исән генә була күрсен дип, әле күзеннән яшь тә чыгарган дип сөйлиләр. Бабай белән әбине эт итеп сүгеп кайттым. Әгәр улыма бер хәл булса, яки мине партиядән чыгара калсалар, кызыгызны айрам да җибәрәм дип тә өстәгән ди. Менә шулай шома гына котылган әтисе ул вакытта. Әби бабасы кешегә сиздермичә генә оныкларын сөннәткә утырту мәҗлесе сыман аш үткәргәндә, көлешә-көлешә, әтисенең бабалары белән шул турыда сөйләшеп утырганнарын хәтерли кыз. Кайда ялган, кайда дөрестлек икәнен аңлый алмый аптырый. Нинди генә сорау бирмәсен, барысы да үскәч белерсең диләр. Кайчан үсә әле ул? Вакыты да шундый озак үтә. Бабасы әйтмешли, көне дә дилбегә буе бит аның. Ялганларга ярамый. Ялганчыларга теге дөньяда утта кызган таба ялаталар дип котын ала бабасы. Үзләре ике төрле сөйләшәләр. Мәктәптә бер төрле, өйдә икенче төрле. Әби бабасы гына ялганламый. Бабасы әйтә: "Кызым, бар җиһанны юктан бар иткән Аллаһ бар. Ул синең эшләгән барлык гамәлләреңне язып бара. Уң ягыңда бер фәрештә яхшы гамәлләреңне язып барса, сул ягындагысы начар гамәлләреңне яза. Аң бул, олан. Бу дөньяда без кунак кына. Яши дә башламыйсың, инде гомер үтеп тә киткән була. Әле өлгерермен, яхшы гамәлләр эшли башлармын да оҗмахка керермен дигән кеше ялгыша. Үзеңне үзең белә башлаганнан бирле гел яхшылык кына эшләп торырга кирәк. Гомерең буе. Әле аның белми калган гөнаһлары да чутсыз була. Шуңа күрә, кызым, һәрбер эшеңне уйлап эшлә. Тырыш бул. Шунда гына син зур кеше булырсың. Әлегә син бала әле. Акылың яшь әле синең, кызым. Исәя төшкәч барысын да аңларсың. Иманым камил. Син әле, балам, намазлар укып, әби бабаң, әти-әниең рухына дуга кылырдай иманлы кеше булып үсәрсең. Бабай, ураза тоткан өчен Сәйитнең авызын ачтырып су салган шикелле, ул вакытларда мине дә елатмаслармы? Юк, улан, вакыты җитәр. Сез яңа мәчетләр салырсыз. Динле кеше, иманлы кеше пашутта булыр. Шулай булыр, дип уйга чума бабасы. Бу Габделхәйнең хыялы. Үзенең 15 оныгына аңлата. Иманлы, тырыш балалар булып үсегез. Кеше рәнҗетмәгез. Намаз укыгыз. Аллаһка гыйбадәт кылыгыз. Соңыннан кылган гөнаһларыгыз өчен үкенерлек итеп яшәмәгез.